Hayırlı gün, aziz milletteşler, jıyında katnaşucu, hürmetli konaklar. Biz bugün ikinci bütün Rossiya Tatar oğulları hem Tibetlerdeki Tatar tarihini öğrenişçiler jıyınının plenar oturuşuna jıyıldık. Kişe siz seksiylarda fikir alıştınız. Bizning Başkırstanda yaşayıp icad etişi yaşlarının icadı bilen tanıştınız. Bular elbette varsa da sizin için işlengen aybirler maksus. Çünkü Başkırstandagi milletteşlerimizning şuşu jıyınga bizlerning tilekleri buldu. Kilip bizlerning icatlarını көрсәтергә hem elbette bizlerinde icad derti taşıp duruğun көрсәтергә tilekleri var. Dağlar bunu uzunca көрсәтә aldılar diye sanmış var mı? Hayır. Rahmet. Şimdi kilip bu jıyınның мәгънәсен biz yıldan yıl kengәйә баруын күрәбез һәм сезнең белән бергә куанабыз, шатланабыз. Чөнки инде чирек гасыр буена милләтебезнең рухын саклау һәм аны ныгыту буенча бергә эшләгән эшләребезнең инде нәтиҗәсе күренә. Без сезнең белән бай рухлы халкыбызның киләчәген булдыру өчен аның үткәнен барлыйбыз. Татар авылларының тарихын барлыйбыз. Төбәкләрдәге татарларның тарихын барлыйбыз. Бирдә безнең бик күп интеллигенция вәкилләре сезнең белән бергә, язучылар, галимнәр, журналистлар, сез аларның күбесен таныйсыз, алар бик күп китаплар авторлары, алар сезнең белән бергә иҗат итүче кешеләр. Инде Бөтен Татар конгрессы бу проектка алынуының төп сәбәбе шушы хәрәкәтне тагында киңәйтү. Без чыннан да моны хәрәкәт дип атыйбыз, чөнки монда айрым ниндидер төбәкләрдәге һәр төбәктән вәкилләр генә түгел, бу елдан ел киңәя барырга тиешләйдер. Бер көнгә дә тыелмаган, һәр көнгә юл ачык. Алда халкыңның тарихын, төбәгеңнең тарихын, бигрәк тә авылларының тарихын өйрәнү. Инде ул авыл җирләрендә, мәктәпләрдә укытучы булып эшләгән тарихчыларның күбесе ул кешеләр бу эшкә алына. Шуның белән бергә безнең төбәкләрдә галимнәр бар, алар алына бу эшкә. Чыннан да бу эшнең нәтиҗәсе дә күренә, кирәклеге дә безнең барыбызга да көн кебек ачык. Чөнки әгәр дә тарихыбызны барлый алмасак, аны бүгенге яшьләргә тапшыра алмасак, аның киләчәге булмаячак. Безгә иң мөһиме ул китаплар китап булып басылып түгел, китап булып басылып чыкканнан соң ул китап эшләргә тиеш. Аның төп шушы эшләтүчеләре бу залда утырган сез. Әгәр дә шушы китаплар тирәсендә китап укучылар конференциялары, төрле очрашулар уздырылмаса, үзеннән-үзе китапханәнең киштәсендә яткан китап әле ул эшли дигән сүз түгел. Бу китапларның безгә эшләүе бик мөһим. Менә меңгә якын китап бүгенге көндә дөнья күргән. Менә шушы китапларны безгә барыбызга да бергә эшләтергә кирәк. Бу хәрәкәтнең төп мәгънәсе дә шунда. Бүгенге жиында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Абдас-кызы Ратникова катнаша. Татарстан Республикасы Президенты аппаратының милли сәясәтне гамәлгә ашыру идарәсе җитәкчесе Мустафин Данил Махмуд улы. Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Шарипова Гүзәл Азат кызы. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының Мәдәният һәм Татарстан Республикасы халыкларның телләрен үстерү бүлеге башлыгы Ниматуллина Гөлшат Рәдиф кызы. Татарстан Фәннәр Академиясенең вице-президенты Дания Фатих кызы Загидуллина. Татарстан Республикасының архив эше буенча Дәүләт комитеты рәисе Аюпова Ирада Хафиҗановна. Татарстан Республикасы Президент аппаратының хезмәткәрләре, хөкүмәт әгъзалары, Дәүләт Советы депутатлары, җәмәгать эшлеклеләре, дин әһелләре, татар зыялылары, Русия Федерациясының 35 төбәгеннән 374 делегат катнаша. Жиынга килүчеләр арасыннан иң ерак төбәкләр Иркутск каласы, Красноярск, Новосибирск, Омск, Астрахань өлкәләре,
Иң зур делегация күрше Башкортстаннан. 30 кеше делегация Башкортстан Республикасыннан килде. Хәзер сүзләргә күчкәнче, чыгышларга күчкәнче безгә регламент турында килешергә кирәк. Күпме раслыйбыз. Түземлегебез җитсә, күбрәк тә тыңларга булдырабыз. Әгәр дә азрак булсын дисәгез, фикерне туплабрак әйтергә кирәк дисәгез, 7 минутка килешсәк ничек? Дөресме? 7-дән соң туктатырга миңа рөхсәт итәсез инде. Беркем дә үпкәләмәячәк, шулаймы? Хәзер сәламләү өчен сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Римма Атташ кызы Ратникова бирелә. Хәерле көн, хөрмәтле Ринат Зинурович, кадерле кунаклар, хөрмәтле төбәк тарихын өйрәнүчеләр. Барыгызны да Татарстан башкаласы, милләтебезнең рухи мәркәзе Казанда сәламлыйм. Барыгызның да хәтеребездә 2 ел элек беренче корылтайны Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов рәсми сәламләгән иде. Рөстәм Нургалиевич, бүгендә бар ишегездә хәбәрдар, ишегезне хуплый, кайнар сәламнәрен тапшырырга миңа кушып җибәрде. Ихлас күңелдән Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатлары исеменнән, хөкүмәт дәгъвалары исеменнән сәламлыйм һәм уңышлар телим. Үз тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк ди татар мәкале. Мондый мәкаләләр әлбәттә һәрбер халыкта да бар. Тарих ата-бабаларыбызның, милләттәшләребезнең яшәеше мирасы. Безнең дә бүгенге гамәлләребез иртәгә яңа буыннар өчен тарих булып калачак. Тарих ул, минемчә, беренче чиратта нәсел шәрәңне үз авылың турындагы белемнәрдән башлана. Бөтен дөнья татар конгрессы сезне бергә туплый, төбәк тарихын өйрәнүче милләттәшләргә зур ярдәм күрсәтә. Бу әлбәттә мактауга лаеклы хезмәт. Хәзерге вакытта күп кенә эшмәкәрләр дә үз туган авылы тарихын барлау, аны торгызуга игътибар итә башладылар. Бу шулай ук куанычлы күренешләр. Алга таба да авылларда, районнарда туган атаклы шәхесләр, матди яктан тотрыклы булган эшкуарлар, тарихчылар белән бергә эшләп файдалы нәтиҗәләргә ирешер дип ышанабыз. Төбәк авыл тарихын өйрәнүчеләр күпчелек очракта җирле мәктәпләрдә укытучы булган абый-апалар, музей хезмәткәрләре, масса күләм мәгълүмат чаралары районнарда чыгучы, газеталарда эшләүче журналистлар, тарих белән хәвәскәр кызыксынучылар. Алар гомерләре буена, алар дименде сез алар, хөрмәтле җыенда катнашучылар. Гомерләре буе туган якларының тарихын өйрәнеп китаплар чыгаралар. Күргәзмәдә күрдек, чынлап та менә сакланырлык күргәзмә. Өстәлеп тора китаплар ел сайын. Татарстан хакимияте аларга бу өлкәдә теләктәшлек күрсәтә әлбәттә. Татарстандагы фәнни үзәкләр, институтлар белән хезмәттәшлек итүчеләр дә шактый. Алар күбрәк тә булырга тиеш. Уртак хезмәт нәтиҗәсендә соңгы елларда күп кенә районнарның энциклопедиялары язылды. Бу Татарстан халкы өчен генә түгел, республикабызга килгән кунаклар өчен дә бик кызыклы һәм файдалы. Ләкин шунысын да әйтергә кирәк. Тупланган тарихи чыганакларның фәнни яктан анализлануы һәм кирәкле эзлеклектә чагылдырылуы да бүген бик зарур. Менә архивлар белән хәзер генә сөйләшеп алдык әле Ирада Хафизановна белән дә. Архивта булган материалларга таянып эшләргә кирәк. Бүген шушы юнәлештә бердәм эшчәнлек бәйләнешләре тагын да галимнәр белән, архивчылар белән тагын да ныгыр дип өметләнәбез. Татар тарихы әлбәттә Татарстан белән генә чикләнми. Россия киңлекләрендә меңләгән татар авыллары халкыбызның зурлыгын һәм бөеклеген раслый. Без бу җирләрдә чит ят кешеләр түгел. Безнең биредә бай тарихыбыз һәм тирән тамырларыбыз бар. Ата-бабаларыбыз шушы киңлекләрдә зур дәүләтләр тотканнар, дөнья тарихында тирән эз калдырганнар. Төрле идеология шартларында
яшәүбез аркасында халкыбызга, тарихыбызга караш төрлечә булды. Моны элеккеге буыннарда, бүгенге милләттәшләребез дә белә, киләчәк буыннарда белер дип ышанам. Россия регионнарында татар тарихы белән бәйле урыннар бихисап күп. Соңгы елларда Саратов, Астрхан, Төмән өлкәләрендә татар тарихына кагылышлы эшләр җанланып китте. Халкыбыз тарихын бергәләшеп күтәрергә кирәк. Белүегезчә, республикабызның беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев та әлеге өлкәдә актив эш алып бара. Республиканың тарихи һәм мәдәни һәйкәлләрен торгызу фонды да, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе да, башка оешмаларда шанлы үткәнебезгә битараф түгелләр. Татар халкы тарихының 7 томлыгы чыгуда моның саллы дәлиле булып тора. Рәхмәт әлбәттә бу эшләрне башкаручыларга. Тарих бит ул аерым бер шәхесләрнең генә эшчәнлеге түгел. Ул миллионлаган милләттәшләребезнең, ата-бабаларыбызның яшәеше, тырыш хезмәте һәм мирасы. Безнең бүгенге гамәлләребез иртәгә тарих булып калачак. Аларны инде яңа буыннар кызыксынып өйрәнер. Шулай итеп, татар тарихы чылбыры да беркайчан өзелмәс дип ышанам. Хөрмәтле тарихчылар, халкыбызның үткәнен барлауда барыгызга да саулык, сәламәтлек, иҗади уңышлар һәм әлбәттә яңа табышлар телим. Рәхмәт, Римат Басыйевна. Без биредә утырган безнең Татарстанда хезмәт итүче, яшәүче интеллигенция вәкилләрен әйттем мин. Шуның белән тагын бер әйтелмичә калган безнең бер тармак бар. Ул туризм дип атала. Без соңгы елларда Татарстанның, Казанның туризм буенча уңышларын сез ишетеп белеп торасыз. Үткән ел Казанга 3 миллионнан артык турист килеп киткән. Бу инде зур дәүләтләрнең күбесендә шул күләмдә бара. Әле бу чик түгел. Бүген безнең белән бирдә сез белән аралашырга килгән Татарстанның туризм буенча рәисенең урынбасары Лияна Сәетова, күренегез. Чөнки күп төбәкләрдә авыл туризмы проектлары тормышка ашырыла башлады. Ул Ерак Себердә дә, Уралда да бар, безнең Идел буенда да бар. Татарстанда да шактый күп санда безнең киләчәктә шәһәр халкын шушы авылга китереп, авыл тормышы белән туристик компаниялар аркылы таныштыру да киләчәк эшләрнең берсе булып тора. Сезгә дә кылагызга китләп куйсагыз иде, төрле төбәкләрдә эшмәкәрләр белән бергәләшеп, үзегез шушы эшне оештыруда катнашып, чөнки үзара аралашканда гына тормыш җанлана. Шуңа күрә аралашып яшәү ул мөһим эшләрнең берсе. Безнең бүгенге залда бик күркәм кешеләр утыра. Ул Татарстан мөфтияте вәкилләре, Татарстан мөфтиенең урынбасары Илфар хәзрәт, күренегез. Мөфти үзе бүтән чарада катнашу сәбәпле менә урынбасарын җибәргән. Без соңгы елларда Татарстан мөфтияте белән бик матур кулга-кул тотышып дип әйтергә кирәк эшлибез. Туган телне, татар телен саклау, җәелдерү буенча да мөфтият бик матур эшләр башкарды. Сез аны ишетеп торасыз. Беренче төбәк буларак калган төбәкләр шуңа иярсәләр иде. Бу өлкәдә сезнең дә ярдәмегез кирәк булачак. Мәчетләрдә җума намазларын татар телендә уку мәсьәләсен Татарстан мөфтияте хәл итте. Каршылыклар да булды әлбәттә, ләкин алар бик үзләренең катгый фикерләрен әйтеп бу мәсьәләдә инде Татарстанда җума намазлары, вәгазьләр татар телендә генә сөйләнелә. Бу шулай ук мәчетләрдә туган телебезне рәсмиләштерү һәм саклау буенча бик төрле эшләр башкарыла. Биредә безнең Җәлил хәзрәтне әйтергә кирәк. Кичә ул чыгыш ясады секцияда. Җәлил хәзрәт ул баш казые мөфтиятнең. Безнең бик ихтирамга лаек кешебез, милләтебезне үз төбәгендә генә түгел, башка төбәкләрдә дә кулы җитә аның. Алар менә Ильяс хәзрәт белән бергәләп бик күп регионнарда булалар.
аларның әхаңны сүзләре безнең милләттәшләребезгә, дин кардәшләребезгә һәрвакыт барып җитә. Бу эшләрендә без аларга уңышлар телибез. Менә шулай бергәләшеп Балтач төбәгенә барып, андагы тарихны ничек өйрәнгәннәрен, Балтач төбәгендә бер генә авылда юк, үзенең шәҗәрәсен төзелмәгән авыл. Анда һәр гаилә, һәр бала, мәктәптә укучы балалар менә шушы Җәлил хәзрәтнең ярдәме белән аның шаукымы барысына да барып җитте. Менә бер генә әйтергә кирәк, бу эшнең нәтиҗәсе үзе яшәгән авылда бүген көндә мәктәптә 300-гә якын бала, шулаймы? Әзгенә арттырганмындыр, ләкин арттырсам да бу диде карам булмас, чөнки чыннан да Җәлил хәзрәт балалар сабан туйларын уздырып, шушы авылның рухын яшәтү, авылның гайрәтен, рухын күтәрү өчен бик күп эшләр башкара. Менә шушы юнәлештә безгә барыбызга да эшләсәк, дин кардәшләребез, авыл интеллигенциясе, район интеллигенциясе бергәләшеп эшләгәндә генә бу эшләрне башкарырга мөмкин. Бик матур үрнәк, әгәр дә кемнәр телик барып Җәлил хәзрәт белән йөреп, танышып, аның сабан туенда катнашып, ничек эшләгәннәрен карарга, танышырга мөмкин. Хәзер шунда тәмамлыйм. Хәзер сүз Татарстан Республикасы татар төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең төбәк оешмасы рәисе, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе Борханов Альберт Әхмәтҗановна бирелә. Хөрмәтле Ринат Зинурович, хөрмәтле Рима Атлас кызы, мөхтәрәм президиум, хөрмәтле җыелышта катнашучылар, кунаклар. Халкыбызның бигрәк тә аның зыялы катлавын аерым төбәкләр, авыллар тарихы һәм кызыксыну элек-электән килә. Без аны 19-20 гасырларда Шәгъбетдин Мәрҗани, Каюм Насыйри, Ризаетдин Фәхретдин, Гайнетдин Ахмаров, Хади Атласи һәм башкалар кебек күренекле галимнәребез хезмәтләрендә күрәбез. 1923 ел, 30 елларда Татарстан Татар ассырында Мәгариф комиссариатының академ үзәгендә төбәкне өйрәнүчеләр әйдәп баручы оешмасы Татароведение җәмгыяте эшләп килә. Анда Гали Рахим, Чернышов, Михаил Ходяков һәм башкалар актив эшчәнлек алып баралар. Кызганыч, мәгълүм сәяси вакыйгалар аркасында 1930 елларның ахырында төбәкләрнең рәсми рәвештә өйрәнү эше юкка чыга. 1960-90 еллар арасында Казан дәүләт университеты һәм академия институтларының нигезендә төбәкләрне өйрәнү җәмгыятьләре оештыру омтылышы барлыкка килә. 97 елда Россия археология җәмгыяте башында Идел Урал үзәге оеша. Аның древности дигән хәбәрләрдә басмасы чыга башлый. Һәм Татарстан һәм Идел Урал регионы халыкларының тарихи, мәдәнияте өйрәнү проблемалы дип исемләгән җыентыгында әмәлгә куела. 1995 елда декабрь айында 5-6 декабрьдә безнең тарафтан Биектау районына үзәгендә Казан арты тарихи һәм мәдәни проблемалары дигән беренче фәнни-гамәли конференция булды. Төбәкне өйрәнүчеләр һәм җәмәгать эшлекләре катнашкан бу чара ул вакыттагы район башлыгы хәзерге безнең президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миннеханов ярдәме белән үткәрелде. Шуңа күрә без президентыбызны бу хәрәкәтнең башында тора дип әйтә алабыз. Конференция материаллары буенча башта бер җыентык, аннары Биектау районы тарихынан очерклар дигән китап басылып чыкты. Бу районыбызның тарихында багышланган үрнәк булып торырга беренче саллык хезмәтебез дип әйтергә була. Менә бу җыентык, бу китап чыгару, бик әз мондый китаплар һәм менә мондый китап чыкты. Конференция материаллары шул вакытта алып төрле төбәкләр тарихына кагылышлы 60-тан артык конференция үткәрелде һәм аларның 64 һәм материаллары һәм монографиялар дөнья күреп барды. Һәм әйтми калып булмый. Без һәр чак президентыбызның уңай карашынан тыйып эшләдек бу эштә. Гомумән, илебездә Татарстанда 90-нчы еллар, 2000-нчы елларда булган үзгәрешләр нәтиҗәсе халык арасында үз нәселе, туган җиренең тарихы белән кызыксыну нык көчәйде. Нәтиҗәдә фәнни һәм төбәкне өйрәнү эшчәнлеге дә активлашты.
Төбәк күләмендәге һәм халыкара конференциялар үткәрелде. Дәүләт һәм спонсорлар ярдәме белән китаплар, жыйынтыклар басылып чыкты. Бу хәрәкәт республика һәм төбәкләр тарихи өйрәнүдә яңа югарылыкка күтәрелде. Шуның нәтиҗәсендә төбәкләрчеләр берләштерү көн тәртибенә килеп басты. 2015 елның октябрендә галимнәр һәм төбәк өйрәнүчеләр инициативасы бөтен дөнья татар конгрессы булышлыгы белән без беренче тапкыр Казанда җыелышып, төбәкчеләр оешмалары булдыру әзерлек эшләрен башлап җибәрдек. Аннары 2016-2017 елларда безнең җыелышларыбыз республикалар һәм өлкәләрдә үткәрелде. Шулай ук авыл эшмәкәрләре җыены авылга кагылышлы булган башка чараларда актив катнашты. 2017 елның 24-25 марты көннәрендә Казанда үткәрелгән татар төбәкнең тарихчыларының беренче бөтен Россия форумы шушы юлда мөһим бер вакыйга булды. Анда республика һәм бөтен татар төбәкне өйрәнүчеләр җәмгыяте идара органнары төзелде. Шушы юнәлештә китапларны презентациясы үткәрдек. Туган җир дигән родной край журналы беренче саны басылып чыкты. Менә без төбәкне өйрәнүчеләрнең форумына икенче тапкыр җыелыштык. Кичә үткәрелгән түгәрәк өстәлдә һәм бүгенге пленар утырышта төбәкне өйрәнүчеләр, галимнәр, җәмәгать эшлеклеләре катнаша. Татарстаннан 180-гә тирәсе, Россиянең 35 регионнарының 200-гә артык кеше. Бу туган халкыбызның, телебезнең, авылларыбызның янышына битараф кала алмаган шәхесләр җыелды. 2016 елда 13 февральдә ягъни Татарстан туган якны өйрәнүчеләр җәмгыятенең барлыкка килгән вакыттан бүгенге көнгә кадәр эшләгән эшләрнең кайсы кыскача гына атап үтәргә рөхсәт итегез. Беренче юнәлеш оештыру һәм методик эшчәнлек. Яшьләрчә әйткәндә баштарак тәҗрибә һәм гамәлгә куючыларның булышлыгы булмаганлыктан активистларны сайлап алмабыз нәтиҗәсендә эшебезнең шактый гына аксап барды. Шулай да 2017 елда ахырында бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты булышлыгы белән эшебез активлаштыруга ирештек. Нәтиҗәдә беренче, хәзерге вакытта Татарстан татар төбәкнең өйрәнүчеләрнең региональ иҗтимагый оешмасының уставы әзерләнгән һәм ул юридик яктан теркәлгән. Менә мондый безнең свидетельство бар хәзер Татарстанның рәсми рәвештә. Икенчесе, шулай ук төбәкне өйрәнүчеләрнең бөтен татар җәмгыяте уставы әзер, аны раслыйсы гына калды. Шәҗәрәләр төзү, якташлар турында мәгълүматлар туплау, Бөек Ватан сугышы һәм Афган сугышлар ветераннары өйрәнгән. Татарстан һәм Россия архивларында эшләү буенча методик күрсәтмәләрдә әзерләнде. Региональ структура һәм клублар оештыру юнәлешендә эш алып барыла. Татар туган якны өйрәнүчеләр җәмгыяте, совет, вузлар, академик институтлар, мәктәпләр, музейлар, төбәкләр өйрәнүче башка оешмалар белән берлектә яшь буын күңелендә туган якта мәхәббәт эшләр эше алып барыла. Әйтеп китәргә кирәк, менә без журналда басып чыгардык инде һәм башка юнәлешләр буенча эшлибез. Менә монда тәкъдимнәр бар, кайсылардан әйтәләр. Безгә кирәк бүгенге көндә төбәкне өйрәнүчеләргә бигрәк тә китап чыгаручыларга ярдәм фонды оештыру. Шулай ук Россиядә һәм Татарстандагы татар авылларының тарихын өйрәнү буенча 5 томлы басма чыгару буенча программа төзергә кирәк. Икенче юнәлеш гыйльми оештыру һәм фәнни тикшерүләр эшчәнлеге. Шушы үткән 2 елда без әйдәп баручы галимнәр белән берлектә һәм җирле хакимиятләрнең булышлыгы белән күп кенә чаралар үткәрүдә ирештек. Беренче, булар бөтен Россия халыкара һәм төбәкләр күләмендәге конференциялар. Татарстанда үзендә генә 22 шундый чара уздырылды һәм аларның материаллары басылып чыкты. Конференция безнең Татарстан ТАССР 100 еллыгына башка күренекле даталарга, юбилейларга, экология елына багышлап үткәрдек. 2017 елның 23 майда көннәрендә Азнакай шәһәрендә кеше һәм көнчыгы Татарстан табигаты, югалган тарихы авылларның өйрәнү торгызу проблема дигән темага икенче бөтен Россия конференция чит ил һәм Россия галимнәре катнашында үткәрелде. Азнакайда шушыннан масштаблы конференция 2014 елда да үтте. 2018 елда 17 майда икенче ел буе сабан туе исаларында, беренчесе 2017 елның Туймазы районында үткән иде. Без Азнакай районының җитәкчелеге белән берлектә галимнәр, төбәкчеләр һәм җәмәгать эшлекләре Ык елгасы бассейнда кеше һәм табигать, тарих һәм хәзерге заман дип исемләгән конференция җыячакбыз. Шулай ук Старобеков авылында, Лениногорскда, Чирмешәндә, Бәрәкәдә, Әлкидә, Биктәүдә һәм башка районнарда һәм авылларда бик нәтиҗәле конференциялар узып китте. Шуның өчен әйтәсем килә беренче җитәкчеләргә. Мәсәлән, Азнакайның җитәкчесе Марсит Шәйдуллинга
Әлки районының хәзерге Чилмешан районының җитәкчесенә Фердинанд Дәүлетшин һәм башка җитәкчеләргә бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Татарстан Дәүләт Советы һәм Казан көллиятындагы базасында беренче конференция үткәрдек. Тәтеш районнарында, Әтрәч, Чүпрәле, Мунчали, Аксубай районнарында, Татармайнада, авылларда, Азнакай, Чатыртауында һәм башка урыннарда үткәрелгән бәйрәмнәрдә һәм конференцияларда бик кызык үттеләр. Яшьләр өчен оештырылган чаралар Күкмара районында, Үтәймеш укуллар, Аксамышта, Агыдел яшьләр лагере кысаларында конференциялар үтеп китте. Безнең Мираж журналы һәм Казанский ведомости газеты Татар энциклопедия институты белән бергә biz авылдар тарихи өйрәнү һәм тарихи мәдәни мирасны саклау мәсьәләләре башланган түгәрәк өстәлләрдә үткәрдек. Шулай ук археология, эпиграфия, архитектура өлкәләре өйрәнү буенча 40 тикшерүләргә зур игътибар бирелде. Без галимнәр bu эшнең җирле хакимият булышлыгы белән алып барабыз һәм фәнни тикшерү процессына җирле укытучыларны, төбәктәшләрне, музей хезмәткәрләрен, аспирантларны, студентларны, мәктәп укытучыларын җәлеп итеп тырышабыз. Табылган әйберләр, кабылдыклар без һәрвакыт җирле музейларда, мәсәлән, Күкмара, Апас, Тәтеш, Яшелүзән, Сарман Мөслим, Азнакай музейларына тапшырабыз. Шуннан безнең галимнәр һәм төбәкчеләр төрле чит илләр конференцияларында катнашалар. Өченче юнәлеш фән яңарту, мәгълүмати эшчәнлек. Бу юнәлештә телевидение һәм радио мөмкинчелек актив файдаланылды. Төбәкне өйрәнү проблемалары башланган. Күп санлы тапшырулар катнашты. Популяр газеталар һәм журналларда мәкаләләр басылып тора. Бөтен дөнья татар конгрессы, Татарстан фәнни академиясе тарих институты, безнең Мираж журналы сайтларында актив файдалана. Бу эш киләчәктә дәвам итәчәк. Шулай белән bir rəttən төбәкне өйрәнүчеләр үз сайтын ача максатка ярышлы булыр дип уйлыйбыз. 4-нче нәшрият эшчәнлеге, китаплар бастыру төбәкне өйрәнүчеләр эшендә иң мөһим юнәлешләрнең берсе булып тора. Алар үзләренең күләме ягыннан һәм фәнни тирәнлеге җәһәтеннән дә төрле, ләкин барысы да кирәкле дип файдалана. Мәсәлән, Фазыл Вәлиәхмәт үзенең пенсиясеннән акчасына 6 китап бастырып чыгарды. Азат Сөнкеш Апас энциклопедиясе 3 томын нәшриятте. Шулай ук Мөхәммәтшин, Туйкин, Абзалова Сарман, Амирханов һәм башкалар, Тәҗиев, Гариф, Тәхмәтҗанов, Ислаев, Файзулхан кебек күп энтузиастлар бар. Күп кенә китаплар хакимият башлыклары һәм предприятие булышлыгы белән дөнья күрә. Алар арасында конференция материалы һәм аерым авторларның китаплары шактый. Монда инде китап язучы ярдәм фонды да алар арасында беренче номинация конкурста оештыру кирәкле дип күренеп тора. Туган җир журналын чираттагы саны басылып чыкты. Сез күрдегез, ана без әле бу журналның хәзер номерында свидетельствосы бар бездә чыкты. 5-нче халыкара төбәк хезмәттәшлек. Без бу юнәлештә эшне безнең вәкилләр Россия регионнары һәм чит илләргә чыккан вакытларда төрле элемтәләр булдыру. Андагы галимнәр үзебезнең чараларны чакыру юлы белән алып барабыз. Бүгенге көндә Татарстанның читтән яшәүче теләктәшләре арта бара. Sözümün ахырында беренче тәкъдим итүчелек белдерәсем килә. Хөкүмәтнең төбәкләре өйрәнү эшләре арасында 3 номинациялы конкурс үткәрү өчен махсус грант булдырып үтенәбез. Мөмкин булса безгә бер башкаларның тәкъдимнәре монда итүчеләр булыр дип уйлыйм. Шулай ук хөкүмәт органнары авылдар тарихи өйрәнү, шуның нәтиҗәләрен 5 томлы басма әзерләү һәм дәүләт программасы булдыру өчен барлык фәнни институтлар өчен координация таләп ителә. 20 минут булды. Бетте. Hürmetli kollegalar, biz barımız da bu işimizde ne kadar muhim, izgi bulun anlayan kişiler gelecekte devletlerle anlaşıp birbirimizin kaderini verip birden bulup yaşargıda işlerine yapsın. İtibarı için rahmet, zor rahmet. Rahmet. Kişege fikir alışılarda bir neçe fikir яңгырады bizim televizyon kanallarında. Şu проблемаларны яктырту мәсьәләләре бүген иртән миңа ТНД каналының җитәкчесе шалтыратты. Ул бүтән чарада катнаша, аннан китәлмәде, шуңа күрә үзенең урынбасарын җибәргән. Менә биредә ТНД каналының җитәкчеләренең берсе. Әгәр дә сорауларыгыз булса, ул чыгыш ясарга исә без сезгә сүз бирәбез. Чөнки барысында кызыксындыра, телевидениега үтеп керү мәсьәләләре, ничегрәк үтеп кирип була, ничегрәк менә залда утырган бүгенге көндә 370 кешене bir яртысын булса да, bir ел эчендә телевидение каналында күрәселәре килә. Һәрберсе үзендә күрәсе килә. Шуңа күрә мөмкинлекләрегезне ачып салып сөйләшсәгез иде, ярыймы? Инде сүз, киләсе сүз
Bütün Россия Татар Авыллары İçtimai Uyuşması Совет Reisi Галимов Фәнир Гилметдин улына бирелә. Темасы тарихи төбәк тарихының һәм төбәк этнотуризмның Татарстан һәм Башкортстанның ык буе зонасындагы татар авылларының алдагы үсеше контекстында кайбер нәтиҗәләр дигән. Исәнмесез президиум ағзалары, һәм инде шушы татар авыллары өйрәнүче һәм тикшерүче мөхтәрәм милләттәшләр. Мин үзем Башкортстанның Туймазы районы Төмәнәк авылыннан. Һәркайсыбызга туган җире иң газизе һәм ямьлеседер. Минем авылымда җир шарының иң матур җирендә урнашкан. Мул сулы, олы елгасы юган. Әмма 7 яктан шелтерәп аккан 7 чишмә суларын үзенә җыйган кичкенә инеше урман таулары безне үзенә тартып тора. Бүген Төмәнәктә 1200-дән артык кеше яши. Әмма авыл көннән-көн үсә, зурая. Соңгы мәгълүматларга караганда, тагы да 200 кеше Төмәнәктә җир сорап гариза бирелгән. Шунысы куанычлы, аларның күпчелеге Төмәнәктә туып үскән егетләр һәм кызлар. Безнең якта халык башыча теписе да яшәү үстерү белән шөгыльләнә. Авылда яшьләр өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Урта мәктәп, башка җәмәгать объектлары эшли, халык матур яши. Шын татарларча күршесеннән уздырып, матур-матур йортлар салалар. Бүгенге көндә мәктәптә 130лап бала белем ала. Ә инде киләсе уку елында беренче сыйныфта керүчеләр саны 30дан артып китә. Елдан-ел авылда балалар саны арта баруы куанычлы хәл. 21 гасыр башына кадәр авылыбыз мәктәпләрендә туган тел буларак татар теле укытыла иде. Әмма кызганычка каршы, 20 гасыр ахырында җәмгыятьтә булган вакыйгалар шаукымында бүген татар телен туган тел буларак өйрәнүчеләр саны елдан-ел кими бара. Берничә ел элек миндә авылымның тарихы, аның уңган кешеләре хакында китап язып калдыру теләге туды. Бу 2008 ел иде. Һәм инде 2008 елда авылдашларым Казанда яшәүче дустым, билгеле язучы Шаһинур Мустафин ярдәм белән "Синеке бит без Төмәнәккәем" дигән хезмәт китабым туды. Менә инде аның монда авылдашларымның бөтен ветераннарның, алдынгы кешеләрнең һәм инде авылым ничек булган укучылар турында чыгарган беренче китап. Эзләнүләр барышында 2002 елда башкарылган халык исәбен алу кампаниясе нәтиҗәләрен чагылдырган документлар белән танышырга туры килде. Анда акка кара белән Төмәнәктә 33% башкорт яши дип язылган иде. Шушы көннән миндә авылым тарихын барлау теләге туды. Чөнки нигә бу без татарча сөйләшеп башкорт булып язылганбыз икән дигән уй туды. Әлбәттә, мондый катлаулы эшне ялгызым гына башкарып чыга алмаган булыр идем. Якын дусларым, мәрхүм Илфак Шигапов һәм инде язучы тагын да шул иң якын дустым Шаһинур ага Мустафин шушы өлкәдә күрсәткән үзләренең аларсыз эшләп чыгып булмас иде, бәяләп бетергесез булды. Алар белән берлектә Уфа, Орынбур, Казан, Мәскәү архивлары документларын, авылдашларымнан алган мәгълүматларны барлаганнан соң, бары тик архив документларына гына таянып язылган "Кемнәр соң без Төмәнәк бабай" дигән китабым дөнья күрде. Бу инде нигә "Кемнәр соң без Төмәнәк бабай"? Чөнки мин Төмәнәк бабайга шушы сорауны бирәсем килде. Нигә без татарча сөйләшеп, башкортча дигән сүзләр дә безнең архивта чыга. Һәм инде Төмәнәк бабай архив документларына таянып, bütün arxivlarını aktarırlarsa mına şunday, ol bizge cevap verdi. Bu kitapta Төмәнәк бабайның bütün adından algan cevaplar bu kitapta var. Arxiv dokumentlarından көрінгенше, авыл тарихы 1692 yılda başlana. Çünkü nәк шушы yılda Төмәнәк бар tarafından Минзәлә ягыннан килеп утырган 6-7 гаиләгә җир бүлеп бирелә. Моны раслаган документның күчермәсе китапка урнаштырылды. Демәк, 2017 елда авылыбызның оешуна 325 ел тулды. Әйткәндәй, архив документларына күз салсак, 310 ел эчендә Төмәнәктә 4-5 башкорт кеше генә яшәгән булып чыга. Китап чыгу уңайыннан 2013 елда авылдашларым белән олы итеп шәҗәрә бәйрәме уздырдык. Бәйрәмгә чит илләрдән дә һәм Россиянең төрле төбәкләреннән кунаклар җыелды. Һәркем кулыннан килгәнчә ярдәм итәргә тырышты. Гаиләләр нәселен, җепләрен барлады. Яңа туганнар да табылды. Уфада татар авыллары тарихына багышланган конкурста безнең китап 2нче урынны яулады. Үзләре
күреп үсмәгәч, балаларга әби бабаларның ничек тормыш иткәнен сөйләп кенә аңлатып булмый. Халык мәкаләдә бит шулай ди: 1000 кат ишеткәнче бер кат күрүең яхшы ди. Авылымның үткәнен яшь буынга җиткерү теләге белән узган елда бабай утары ачык һавадагы этно авылын төзедек. Шунда исә хәзерге вакытта без бер кичәгрәк тә бу теманы әйтеп үттеләр. Без инде азакка буын кешеләрдер, безнең бабаларның, әбиләрнең 20нче гасырда ничек яшәгәннәрен, аңашып яшәгәннәрен аңлаучы. Менә ул вакытларда без шунда исә әйтәмәс, әбием дә минем 100 яшьтән ашып үлеп китте. Менә нигәдер ул вакытларда без шушы алардан сорап кала алмадык. Хәзер тарих битләрен актарабыз. Шушыларны безнең балалар безнең тарих битләреннән күреп, бездән телдән ишетеп, белеп калсыннар дип шу китапларны чыгару бик мөһим эш дип уйласым килә. Бу музей комплексында 17нче, 18нче, 19нчы һәм 20нче гасырларда татар булган авыллары конкурсы белән якыннан танышырга була. Йорт җиһазларын, эш коралларын үз кулларың белән тотып карарга була. Җил тегермәне, борынгы салам түбәле һәм саман кирпичтән салынган өйләр, абзар куралар. Гомумән музей комплексы үз ичендә 5 гасырга караган тарихлы материалларны берләштерә. Ватандашларыбыз гына түгел, бабай утарында инде Австралия, Төркия, Германия, Финляндия, Кытай, Испания кебек чит илләрдән килгән кунаклар да үз итте. 7 ай эчендә 2000ннән артык турист кабул иткәнбез икән. Инде без теркәп бардык, кемнәр килгән, алар үзләренең һәрбер язалар, тәкъдимнәрен, рәхмәтләрен инде менә шушындый бездә туристлар һаман да килергә җыеналар. Инде тагын Германиядән менә җәй көне 15ләп пенсиягә чыккан шушы туристлар килеп бездә ял итәргә дигән кымыз эчеп, сметаналар белән, йомшак ипиләр белән авыл тормышында яшәп, мунчалар кереп, кара мунчада кереп, алар менә шушындый тәкъдимне кабул иттеләр һәм инде килергә җыеналар. Кыш айларында туристлар җәлеп итү максатыннан канат юлы төзеп, тубинник ташу оештырдык. Монда инде бик күп халык көненә бай чагында 300-350 кеше килеп бездә шушы шуып кунак булып киттеләр. Кунаклар өчен атлар да йөрү, табигать кочагында ял итү өчен дә шартлар тудырылган. Агымдагы елда Түбәнәктә археологик эзләнүләр оештырыла, кабер ташларын өйрәнергә дигән планнар корабыз. Кем белә, бәлки авылыбыз тарихында тагы да бихисап серләрне ачуга ирешербез. 2017 ел июлендә Түбәнәктә тагын да бер зур вакыйга булды. Россиянең татар авыллары, Бөтен Россия иҗтимагый оешмасы, Бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә беренче тапкыр Ык буе авыллары сабан туен уздырды. Бу бәйрәмгә Ырымбур өлкәсеннән, Башкортстан, Татарстан өлкәләреннән 14 район катнаша. Чөнки Ык буенда шунда исә безнең 14 район килеп чыга, 2-3 төбәктән җыелган районнар. Һәм инде Татарстан хөкүмәтеннән килде безгә Ингел Фаттах җитәкчелегендәге делегация Башкортстанга килү бәйрәмнең дәрәҗәсен бермә-бер арттырды. Монда инде шушы делегатлар арасында 500дән артык кеше безнең Түбәнәкне күреп һәм аның табигатын күреп киттеләр. Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы җибәргән кыйммәтле бүләкне, җиңел машинаны Татарстаннан килгән батыр лаеклы яулады һәм туган ягына алып кайтып китте. Алдагы елда мондый бүләкне бәлки Башкортстан батырда яулар дигән өметтә калыйк. Албый шулай булсын. Әйе, уганнарны елга сылтавында якынайтты, берләштерде. Инде ата-бабаларыбызның шушы елга буйларында дус тату, көн итәргә дигән изге әманәтен саклау безнең изге бурычыбыз. Без Ык буе сабан туен оештыручылар эстафетаны алган исләшкәнчә Татарстанның иң күркәм районыннан берсенә тапшырдык. Алла бирсә, быел 18нче елда бу күркәм бәйрәм Татарстанның Азнакай районында узачак дигән өметтә торабыз. Инде бу бәйрәмгә Россиядән гына түгел, чит өлкәләрдән дә кунаклар килергә җыена. Бу уңайлар шуны әйтәсе килә. Хөрмәтле Ринат Зиннур улы, бу яңа башлангычның Татарстанның Атказан районы җирендә тиешле дәрәҗәдә бергәләшеп, тернәкләндереп җибәрсәк, бик яхшы, матур булыр иде. Чөнки бу гади сабантый гына булмаячак. Монда атаклы Ык елгасының уң ягында, сул ягында урнашкан бихисап районнар, анда яшәүче авыл эшчәннәре үзара икътисади бәйләнешләр, дуслык күперләре булдырачак. Бердәмлек, туганлык ныгыячак. Алдагы елда Татарстаннан соң бут күршебез Ырымбур өлкәсе бу башлангычыбызны дәвам итәр дип ышанасыбыз килә. Иманым камил, бу изге башлангыч дәвамлы булыр.
Ике тугандаш республиканың бу исемлеккә кергән барлык районнарда үзендә ык буе авыллары Сабан туен кабул итәр дип өметләнәбез. Бу Сабан туй безне тагын да берләштерер иде. Якын туганнар, күршеләр булып яшәргә өндәр иде. Киләчәк монда авыл тормышына мәхәббәт уяту максатыннан агымдагы елның җәендә Бабай утарында сәләт лагерын оештырырга телибез. Бу эшләр туган авыллар тарихын тагын да тирәнрәк өйрәнергә, дуслык туганлык күперен ныгытып, бабаларыбыз корган тормышны, аларның бердәмлеген, авылларны саклап калырга ярдәм итәр. Һәм инде шушы тормышка ашырга балаларга тапшырсак иде дип килә. Татарстаннан читтә дә татар авыллары бик күп. Алар Татарстанга туганына караган кебек карый, туган йортына кебек карап тора. Киләчәктә башка районнарда шундый балалар лагеры оештырылса, Татарстан белән араларын тагына якынайтса, нинди яхшы булыр иде. Чыгышымны түбәндәге фикер белән тамамлыйсым килә. Ык буенда урнашкан бай тарихлы татар авылларында телебезнең гаҗәеп матур җәүһәрләре сакланып калган. Халкыбызның үзенчәлекле дә, сокландыргыч та булган изге телебезне саклап калу һәм алга таба үстерү мөһим бурычларыбызның берсе. Туган телләрне саклап калу эшендә без Башкортстан татарлары, якын кардәшләребез белән бердәм булырга тиешбез. Чөнки ни дисәң дә, Әнгам Атнабаевның 1991 елган шигыре бүгенге көндә аеруча актуаль яңгырый. Син татар дип, син башкорт дип, әрләшмичә туганнар, бу халыклар гомер бакый бергә тормыш корганнар. Син татармы, син башкортмы, анда түгел мәсьәлә. Башкорттан да, татардан да, урыс туа, вәт бәлә, менә кайда мәсьәлә. Сыннан да матур эшләр, проектлары яңа, күренеп тора. Без бергәләшеп, менә бу Ык буе авыллары Сабан туен уйлап, аның белән бергә аның инициативасы иде. Шуңа ияреп инде Себердә Иртеш буендагы авыллар Сабан туена әзерләнәбез. Хәзер аларда шуңа Себердән килгәннәр белеп торыгыз. Иртеш Казакстандагы, Рәсәйнең бик берничә төбәге аркылыга Ык буенда кебек, Иртеш буенда да татар авыллары эшләгән. Һәр адымда, һәр җирдә Идел буенда, су буенда урнашырга мөмкинлек булмагач, анда китеп су буйларына урнашкан халкыбыз авылларны шунда кырган. Инде без әле күптән түгел Пермь краенда булдык. Анда Пермь краеның икенче безнең Хавыев Алмаз бик матур иттереп Пермь крае авыл эшмәкәрләренең икенче җыенын уздырды. Шулай ук сүз Ирен буена урнашкан татар авылларының Сабан туен берләштерергә дип хыялланып йөриләр. Монысы да мөһим әйбер. Мондай җирләр, мондай проектлар яшәүгә лаеклы. Чыннан да зур суларның буена урнашкан татар авылларының рухы бердәм, чөнки су берләштерә аларны. Шушы су рухы ул халкыбызның рухына нык йогынты ясый торган әйберләрнең берсе. Сөз Нәгъимов Нәҗәт Мәзгүт улына бирелә. Татарстан Республикасының Азнакай районы төбәк тарихын өйрәнүчеләр хәрәкәтенең һәм төбәк тарихы буенча китаплар нәшер итүче советның координаторы, Татарстан Республикасы Азнакай районы башлыгы урынбасары, техник фәннәр кандидаты. Хәерле көн, хөрмәтле президент, хөрмәтле делегатлар, килгән кунаклар. Сезгә мәгърур Шатыртаулы Азнакай халкыннан кайнар сәлам җиткерәм. Һәр төбәкнең үз тарихы бар. Кайберләрнең ерак гасырларга сузылган ул, кайберләре кыска гына араны били. Безнеңчә төбәк тарихын өйрәнүне, авыллар тарихын өйрәнүдән башларга кирәк дип уйлыйбыз. Ләкин бу гаять катлаулы процесс. Чөнки авыллар барлыкка килүгә күп төрле сәбәпләр, алшартлар, вакыйгалар зур йогынты ясаганнар. Димәк, һәр авылның төбәк тарихында үз урыны бар. Шулар арасында Азнакай районы авылларда үзенә лаеклы урынны били. Азнакай үзе турында нихәтле җырлар җырлаткан, риваят, легендаларга кереп калган ямьле Азнакай ул. Берничә тапкыр Азнакай якларының 18 гасырда яшәгән танылган галим сәяхәтче Петр Симон Паллас үзенең «Путешествие по разным провинциям российского государства» дигән хезмәтендә искә ала. Аның язмасында бүген дә Азнакайның горурлыгы булган Шатыртау искә алына. Азнакай тарихчысы Роберт Зарипов төбәгебезнең тарихын ныклап өйрәнеп, Урсаем син минем Урсаем үткәннәр зиннән китапларында Таматак төбәгенә халыкның беренче буыны 14-16 гасырларда күчмән угайлар
бу җирләргә килеп төпләнәләр ди. Ак елгасының ярында берничә авыллар барлыкка килгән. Тамытык авылына 1690-нчы, Урсай авылына 1698-нче, Шалпыга 1700-нче елларда нигез салынган дип фаразлана. Тарихны халык яза дейбез. Чөнки тарих һәр нәселнең үткәненә барып тоташа. Бөртекләп җыйган истәлекләр язмаларга, әүрләп китап битләренә урнаша. Азнакай турында чыккан китап җыентыкларны яңа вакыйгалар, истәлекләр белән тулыландырып, туган як тарихын барлау максатыннан Азнакай районы һәм күп кенә авыллар тарихы турында китаплар чыгаруда китап кадерен белүче районыбыз җитәкчесе Марсел Зөфәр улы Шайдуллин һәм Нихат Музафаров, Илдус Гилаев, Марсел Гариповлар җитәкчелегендәге иҗат төркеме зур тырышлык куйдылар. Азнакайга нигез салынуга 200 еллы, шәһәр исеме бирелүгә 25 еллык уңаеннан Азнакай китабы дөнья күрде. Ул 4 телдә татар, рус, төрек һәм инглиз телләрендә нәшр ителде. Иҗат төркеме туктаусыз хезмәттә. Якташларыбызның тормыш юлларын, язмышларын, ирешкән казанышларын чагылдырган язмышыбыз Азнакай нашы судьба дип аталган энциклопедик белешмәдә дөнья күрде. Хәтерсез халык, киләчәксез. Хәтер турындагы авыллар, тепло покинутых деревень китабы районыбызда югалган авылларны хәтердә тоту максаты, аларның исемнәрен тарихта калдыру теләге белән язылды. Әлеге китапка халыкның тетрәндергеч истәлекләре дә, моңзарлы күз яшы да шактый туплап бирелгән. Нәсел уясын төзек тотарга, нигез тамырларын корытмаска, бүгенгенең кадерен белеп, яшәргә кирәк дигән фикерне яшь буынга җиткерүне үз алдына куйдык. Төрле сәбәпләр аркасында яшәүдән туктауга дучар ителгән 36 авыл тарихын үз эченә алган әлеге китап бу соңгысы булмас дибез. Бу китапның файдасы зур булды. Масса күләм чараларда юкка чыккан авыл кешеләре белән очрашу, ул җирләрдә кече сабан турлары үткәрү, зиратларны чистарту, авыл урынына истәлек такта, стеллалар урнаштыру районыбызда матур күренешкә әверелде. Күптән бу авыллардан күчеп китеп, илебезнең төрле төбәкләрендә яшәүче якташларыбыз хәзер елда кайтып, үзләреннән өлеш кертеп, очрашулар оештыралар, дини бәйрәмнәр оештыралар. Иң әһәмиятлесе, киләсе буыннарга балаларына кайтып, шушы Азнакай җирлегендә, шушы югалган авыллар урынында калган зиратларда әти-әниләрнең, әби-бабаларның зиратларын күрсәтеп калдыралар. Бу бигрәк тә әһәмиятле. Районыбызның бай тарихы галимнәрне кабат Азнакай ягына җәлеп итә. Яңа эзләнүләр, табышлар барлыкка килә. Альберт Бурханов, Җәмил Мөхәммәтшин кебек тарихчы галимнәр Азнакай төбәген өйрәнделәр һәм өйрәнәчәкләр. Һәм үзләренең хезмәтләрен халыкка тәкъдим итәләр. Шул ук вакытта авылларыбыз, тарихчылар да үзләренең бөтен тырышлыкларын куеп, әлеге эшне бергәләп дәвам итәләр. Юкка чыккан дип саналган авылларның яңадан тернәкләр киткәннәре дә бар безнең районда. Мәсәлән, Кызыл Йолдыз авылы, Тургай, Агымсы авыллары, алар инде кабат дөнья күрделәр. Инде Шалтаймас, Фрунзе, Шатыра авыллары, алар инде бетәргә дучар ителгән авыллар дип каралсалар да, бүгенге көндә йорт төзергә урын алуында авырлашты. Бу безне бик нык шатландыра. Азнакайыбызның иҗади төркеме халык тырышлыгы белән киләчәк буыннарга яткар итеп калдырды. Бай тарихлы районыбыз авыллары турында уннан артык китап туплап чыгарды. Ни өчен уннан артык дим? Чөнки әле быел безнең язып бетерәсе 3 китабыбыз бар. Монда гына туктап калырга әле теләк юк. Киләчәктә дә бу эш дәвам итәр, авыллар тарихы өйрәнүләр яшьләргә тапшырылыр. Бу эштә әлбәттә төбәкнең үз халкыннан да күбрәк белеше юк. Шуңа да халык үз тарихын язып, җыентыклар булдырды, ифрат та мактаулы эшләр эшли, һәм бу эшләрнең дәвамчылары да булыр дип ышанып калабыз. Без авыллар тарихын язганда аерым шәхесләр, күренекле кешеләр турында түгел, бөтен авылда яшәгән һәм яшәп инде анда читкә киткән үзебезнең чырдашларны, кырдашларны да табып, аларның һәр берсе турында, һәр нәселе турында китапка кертеп калдырырга тырышабыз. Чөнки бу киләчәктә тарихи мирас булып бара торган эш булыр дип ышанып калабыз. Сүземне бетереп әйтәсем килә, хөрмәтле тарихчылар, төбәкне өйрәнүче үзешчәннәр, сезгә бу җиңел булмаган эштә уңышлар телим.
Аллаһы Тәгалә сәламәтлек берсен, сабырлык булсын, муллык берсен. Ә инде үзебезнең хөкүмәтебезгә, җитәкчеләребезгә һәм менә шу җыенны оештыручыларга зур рәхмәт әйтеп, сезне барыгызны да азнакайда булачак майдагы җыенга чакырам һәм инде июнь аендагы Сабантуенда көтеп калам. Рәхмәт сезгә. Хәзер сүз Саратов өлкәсеннән килгән кунагыбызга Татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте җитәкчесе шулай ук Фрид Айни улы Рәшитовка сүз бирелә. Аның темасы төбәктәге татар тарихын өйрәнүдә кайбер нәтиҗәләр һәм киләчәккә планнар дип атала. Саратов шуларның берсе, алар бик актив өйрәнәләр, халыкара конференциялар оештырдылар. Гомумән безнең татар оешмасы тарихны өйрәнү өлкәсендә бик зур активлык күрсәтә һәм зур уңышларга ирешә. Рәхмәт итегез. Зур рәхмәт, кадерле дуслар, милләттәшләр. Шуннан да сезне ихлас күңелдән Үкәк Сарытау җирендә яшәүче татар халкы исеменнән сәламларга рөхсәт итегез. Кичә җыеныбыз бик матур башланып китте. Bütün безгә, безнең өчен bütün уңайлыклар, bütün шартлар тудырылган. Моның өчен әлбәттә җыенны оештыручыларга зур рәхмәт әйтәсебез килә. Рәхмәт аларга. Мондый җыеннар даими рәвештә һәр ел үткәрелә икән. Бу инде без алып барган хезмәтнең кирәкле һәм кыйммәтле булу турында сөйли. Бу чыннан да шулай бит. Тарих, татар авыллары, төбәкләрдәге татар тарихы, ул гомум татар тарихының чыганагы да, нигезе дә. Соңгы вакытта тарихыбызны язуда шактый казанышлар күзәтелә. Моны без кичә ачылган китаплар күргәзмәсендә дә күрәбез. Менә Ренат Зиннурович әйтеп үтте, 1000-дән артык китап җыелган икән. Тәкъдимемдә бар, шул китапларның каталогын ясасак иде. Чөнки анда йөреп бик авыр. Булса каталог, шуннан соң була иде инде бу китапларны табырга. Бигрәк тә Казан, Татарстан тарихчыларының уңышлары зур. Шулай булса да, безнең Саратов өлкәсендә шулай ук бу эш алып барыла. Менә рәхмәт яхшы сүзләрегез өчен. Римма Атлас кызына һәм Ренат Зиннуровичка безнең эшләребез турында. Соңгы вакытта, соңгы 20-25 ел дәврендә татар авылларының тарихын язуда кайбер нәтиҗәләребез бар. Алиева, Атлаш, Масеевка, Мастяк, Урта Ләзән һәм башка татар авылларының тарихлары, тарихи китаплары чыкты. Менә кичә генә күргәзмәдә күрдек. Үткән елны тагын 4 татар авылының тарихы өстәлгән бу списокка. Алар Алтата авылы тарихы, Алтата, Индерка, Евлейка һәм Усть-Уза зур татар авыллары, Саратов губернасының авылларының тарихын язганнар. Безнең дусларыбыз һәм әлбәттә аларны шушы казаныш белән шулай ук котлыйсы килә. Бу бик зур казаныш, бик зур эш. Бездәге алып барылган эшләр
1989 елны төзелгән Идел иҗтимагый оешмасының эшчәнлеге белән башланып киткән иде. Баштан ук без халкыбызның борынгы һәм урта гасырлар тарихына зур игътибар иттек. Бигрәк тә Алтын Урда дәүләтенә, аның хәзерге Саратов шәһәре территориясендә урнашкан Үкәк шәһәре һәм археологик Уйык шәһәрчегенә. Биредә археологлар Николай Михайлович Малов, Казаннан, Казан университетыннан Леонард Федорович Дашковский, үзебезнең татар милләтеннән Рөстәм Әбрәм улы Сингатуллин һәм башкалар эзләнүләр алып баралар. Сарытау татарларының региональ милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Камил Мөшәблязов инициативасы һәм матди ярдәме белән Үкәккә һәм гомумән Алтын Урдага багышланган берничә фәнни конференция үткәрелде. Китаплар чыкты. Үкәк темасы белән хәзер инде Саратов университеты, Өлкә төбәк өйрәнү музее да кызыксыналар, шөгыльләнәләр. 2012 елдан бирле Уекта Алтын Урда шәһәренә багышланган фестиваль тарихи реконструкция үткәрелә. Анда дистәләгән мең кеше катнаша, әлбәттә, барлык милләтләрнең дә вәкилләре. 2015 елда Саратовта милли мәдәният мөхтәрияте инициативасы белән Алтын Урда шәһәрләренә багышланган зур халыкара фәнни-гамәли конференция уздырылды. Анда ул илдән килгән 70-кә якын галим катнашты. Бу зур гамәлдә Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе, аның президенты Мәксум Камилулла улы Салахов актив катнаштылар. 2016 елның конференцияның материаллары басылып чыкты. Барлык чыгымнарны диярлек Аблязовның Марат акционерлык җәмгыяте үз өстенә алды. Авыллар тарихыннан һәм Үкәк тарихыннан башка да күп кенә темаларны һәм тарихи сюжетларны ачыклау безнең бурычыбыз булып тора. Буна бер генә мисал. Бөек Рус революциясының 100 еллык юбилее уңаеннан Сарытау татарларының революцион хәрәкәттә катнашуларын архив документлары аша тикшерү әлегә кадәр билгеле булмаган бик күп фактларны һәм шәхесләрне дөньяга чыгарырга мөмкинлек бирде. Чын мәгънәсендә ачышлар булды, фәнни ачышлар килеп чыкты бу эштә. Бу эшнең җимеше буларак Саратовский татары в Российской революциях дигән китап чыкты. Менә кичә мин яшьләр оештырган сессияда катнаштым. Татар бистәләре багышланган сессия иде. Бу бит шулай ук бик кызыклы, бик кирәкле тема. Шәһәрләрдәге татар бистәләре, татарлар торган урыннарны өйрәнү һәм хәзерге заманда да ул бистәләрне ничек тә булса җанландыру ул бик мөһим бурыч дип беләм. Шушы урында сүземнең ахырына якынлашып, язмаларыбыз, хезмәтләребезнең сыйфаты турында әйтәсем килә. Аларның эчтәлеге һич шиксез дәлилле, хакыйкатькә туры, төгәл булырга тиеш. Моның өчен архивларга барырга, анда дистәләгән еллар буена кеше күзенә күренмичә яткан документларны эзләп табып файдаланырга кирәк. Бу әлбәттә җиңел эш түгел. Һәр өлкә шәһәрендәге архивта миллионлап документ саклана. Аны инде тарих хезмәткәрләре яхшы беләләр бездән дә башка. Сиңа кирәккән берничә дистә яки 100 документны табу, искать иголку в стоге сена
işine evrilüğü mümkün. Şunu iste tutup, bütün Tatar Tübekler Tarih'in Öğrenmişler Cemiyeti Reisi Kamil Ali Mişablazov şunun inisiyatifi bilen çıktı. Arxiv fondlarında bulgan Tatarlar bilen beylenişli barlık dokumentlarını açıklap, her arxiv boyunca putevoditel, uказатель gibi нәрсе buldurup, kitap bitip çıkarır bu materiallarını, internette koyup. Bu zor kilemli hem bik de kirekli benim fikrimce iş ülken yılının başlanıp da gitti. Sarıtay ülkesi Devlet Arxivi fondlarından 2000 yarım şaması Tatar Delası diyoruz indi. Tatar Delası açıklandı. Alar 1913 yılga kadar şurga karı. Hazır şu materyalını kitap bitip çıkarı üstünde iş başkarılar. Astrakhan hem Ulyanovsk arxivleri boyunca işler, bu iş izleniyor işi ahırına yakınlaşıp kile. Alda, Pensa, Saransk, Tambov, Rizan arxivleri bu işini başkarıp çıkı uçurağında Tatar tarihini yazıcılar kullarına bir de faydalı instrument tanıklar idi. Alarının eğitim производительность труда şaktı artır, hizmetlerinin sıfatı üstler. Dikmene tarihimizde öğrenmişine ibrek yaş tikşlenişlerini tartırga idi. Hazır bizim все-таки средний возраст, наверное, раз artıgragindi. Kübrek yaşlarını bu işe tartırga. Şulayuk arxivlarda tabılgan dokumentlarını, kopyaların saklauını, alarını öğrenü, jiyintiklar etip çıkarı turunda da uylarga kirek. Ütisi işleri biz küp hem katlavlı. Şulayda Tatarstan hakimiyeti yardımı bulganda hem de Kamil Ablazov, Eduard Ganeyev, Renat Abuzarov, İlyas Ayzatullin gibi millet canlı bulduklu işmeker yigitlerimiz tırışlığında bu işlerini umışlığına başkarıp çıkarız deyip ışanam. Şu optimistik notada çıkışımda da onlarga rüksat edeceğiz. Söz Muhammed Şin Garibcan Sadıkoğlu'na verilen Tatarstan Respublikası Tibet Tarihi'nin İğrenmişler Sovetizası Tatarstan Respublikası'nın Baltaş rayonundan Tibet Tarihi'nin İğrenmişi, şagir, yazıcı bizim yakın dostumuz bütün işlerine birleşip alıp vararız. Baltaş rayonunda iki resmi bulmagan lider Gazi Muhammed Şin hem Celil Kazire. Hayırlı hürmetli fikirdaşlar, bizim bugünkü yayınımız birincisi tugul mertebeydi oturda bizim uçuruşda yazışmasam önemli iki mertebe Rusya külemde uçuruşumuz ikinci mertebe Tatarstan boyunca ayrım uçuruşkandık. Rusya külemde biraz kelimse siyasettik. Bir ningi devlet yaki vlaş organı kuşu bilen tugul halkının üst tilegi, uzun tutuşu, uz ihtiyarı, uz tırışlığı bilen varlıkka kelgen, tuğan tübegini ürenü, onun doğanlı, facigali uyumunlarga salatırgan tarihin barlığı hareketi, bugün Respublikamızın oynap durgan cemaat kuruluşunun bir de yığıntılı yönelişine, tormağına evrilip bana. Bu mine 30 yıldan artık ömrümünü şu hareketke bağışlayan ülken kişi olarak bir de sürdüre. İsen bulsalar, Bakıya Gaziyat, Yenaf, Yıldız Yusuf gibi rayonumuzda bu işin başlangıçında durgan ilgerilerimiz de bir şart olabilir. Mine bugün bizim yayınımızda kişi bugün Respublikamızın vlaş organlarının bütün tarmaklarından yukarı derecede vakiller katmışlar. Bu da bizi bir süyündüre. Demek biz ne işimizde devlet küleminde yukarı derecede olu itip beyelevinin
Değil mi? Rahmet olarım barısına. Hem ikinci bir netice çıkarasın ki demek biz koyşandır bir tek gerekli bulgan işini başlayıp jibergenimiz iken, işleyimiz iken hem işleyeceğiz. Ben şunusuna da söyleyeyim, bizde Respublikamız bu yönelişte ilde eydep barıştı belki. Hiç yokunda şuların birisi. Şular yok bütün resmi teritoriyasını toralı vuruşan totar halkı bu hareketini güdermişi millet olarak. Gerekli iş değil, bu şundan da şulay. Gerekli iş. Kub yağından yakın kileler, bugün çıkış yasavşılarda ki şeyde şulay buldu. Bugün bir il aldığında gazetten çıkartılan bir buruştur. O avlunu saklav. Saklav buna değil, avlunu turguzu. Bitken avullarını turguzu. Minişanı müter bir vakit, bütün resey devleti alınıp avullarını turguzur. Bu tençe mümkün değil. Niçin? Birinciden avul, o ilinin ahlakını saklavıcı. Eligine bulgan kimir vakıgalarını iskaçırırken bugün çıtır şavu verilen indi hizmetler kim kayıplı diken soruğa cevap koy da sebebi değil. Sebebi neresi? Ahlaktır. Okşa bugün padişah her birimizden kuvvetli. Ahlak değil, namus değil. Koşandır Rasiydi söz başlığında çiz demeyim deyip söz başlığında. Bugün çiz, söz, namus, ahlak kişilerini kimse tüm sözüne eğlendi. Ben şu sıradağına bir gazetede hatırlayın mı karposu gazeteyken zor iti yazıp koyulan. Sen namuslu mu ne olursa seni okşanı yutturur. Diyen, afarizm diyor. Fikir. İkinciden, Babat Mürvetleri, avul bugün o halkının, ilinin ahlakının fundamentsiz bir nersede duralım. Eğer de ahlak yok iken, cemiyette yok. Son vakitte gazetelerde görüngen fikir beni büyük temine eserlendirdi. Bugün bütün Rusya o zimneye erişmedi. Şulay varsak şimdiden de şulay. İkinciden o ilinin tuyandırmışısı. Il bütün dünya bilen düşmanlaşıp bitkeş, saniksiyeler kırtılıp ağır halde kalgaş, şu vap gadi hakikat niyisine çürdü kabat. Ama bir neşe yöntümezgine önge kirgeni kabat üretti. Son bu vakitte süt yetiştirirse çatır günce varlıkla kirgen problemi da şu sorunda söyleyebilir. Ağır kişisi nişiktir? Ağır kişisi ilde bugün kirektir. Ağırını il batkan vakitte yavuşatıran solan bitip pararla değiş değil. Ağır iline üzerine kışanışla duyandırmış dedik pararla. Şu vakitte ne devlet yaşıyor. Duyandırmış desini yaşıyor. Olayına da değil, bugün ağır, o halkının selametliğini saklağı, hinafondunu saklağı. Son vakitte benim üzümden giraf değil yaşaytırgan, üç bile diyen yaştaki Circimir'de yaşaytırgan üç irodur. İyi olursunun yaşı illeşir. Hem işisinin de diğerinize Trump. Bana 26 yıl rayon hakimiyetinde hakimiyet başlığının sosyal meseleler boyunca orunbasarı olmuşlar devrimde sözle yoğunlaşılayınca tabipler bilen kuvaralaşına doğru geliyor. İn Avru'yla ot kazangan isimli tabip bilen söylüyorsun. Nersesin bu? 10 yıllarlık Trump diyen diğeriniz yok muydu? Oyan çıktı, oyan atamdı. Tuğyendirudayındı, tuklanudayındı, var yüzden öyleydi. Anlıyorsunuz mu? Şiitinin at hutunu alıp kaytıp, biz elimizdeki sütünü çıkarıp taşıda tutuyor. Bu bitti. Halkının selametliğini soklav, şıgan ağırlığına var. Olayına da diyor, halkının yine fondunu soklav üzeri bugün avul. Şuna göre avul götürüyorlar, vakilek. Siz bana bir sıra vereyim yani.
bugün yetiştirmenin, sanatının, производствоның ең нашар эшлей торган тармак ул нинди тармак? Yok. Bugün ең нашар эшлей торган тармак демография. Bolalar doğuyor. Bolalar yok. Mine bu tarmakta bize hizmet yetiştirirkenliği en tüveni. Bunda yok ise innovasiya da gerek değil. Nana Emine avulda bugün var bir şehirler bilen çalıştırganda bolalar tuva hali. Toza bolalar tuva. Hem şehir. Demek şuraya ulaş, avul bugün bizden bu ilinin demografik negizidir. Demografik dayanışı. Mine şuşalarını ekkenler avul saklarının ne kadar da ehemmiyeti kendini. Emine nişik saklar avulunu. Mine bu sıra oğlamızda çok mertebe kavatlandı. Kolu bizi cevap verdi. Ülkenin kanının ileşeri. Ülkeninden ibret olup kuşa kişi. Mene yaş tuğan vakitte bağını çıktı o. Yaşı. Bir yaşına gitkendi 50 nefselerini. Çünkü ülkenin ne bu mene bugün cıgılgıra öğremeyen ülkenin o. Eğitim öğremeyen evini tutkan indi. İkincisinde onu tutarda öğremeyen ülkenin o. Ülkeninden ibret olup. Mene bir misal getiresim bile. Bugün nindidir avulda problemi vardı fakireyken avul halkı jıyılışka jıyınalı da mene devlet bizge bilsin, bizge meşit gerek, bizge mektep gerek, bizge meksat gerek, bizge yol gerek, bizge uğramlarını çüklendirecek gerek, çişmelerini çüklendirecek gerek. Mene revolüsyaya kadar mene biz yozatırgan avul kitaplarının kubisinde avul tirkelgen de avulda bir hucalık yetekçisi de yok, avul sovyeti de yok, rayonda hakimiyet de yok. Avulun var starostası, hem meşiti. Starostanın koygusu şu bulgan, naluk jıgan. Tertip, kubbedir derecede prestupniklarını paralanın. Hem armiyaya rekrutlar jibergen. Olmamış, onun için ama. Avulun idaresi bulgan meşitte. Avul yaşayan mahalle bulup. Mahallenin üzeri meşit. Mahallenin yetekçisi avulun mullası. Mullanın işi gitip izleyenler eline koylardan topkanlar getirgenler avulca avulunda bulmasa. Ul elden indi kitaplar ortalığı ütüp ukaz olgan şundan sonra imam bulup gitken. Halkının şanışını oklamayırken ona ul halkı bulgan. Mine mahallede uyuşturulgan birisi de meşit olarga gerek, meşitte zinalganlar hem süleşkenden korar kabul etkenler de var meşit olarga. Balalarını okuturga gerek, okutu için medrese gerek, ziyılganlar da birge hal etkenler, rayonga da varmaganlar, kim nedir şutmaganlar da, medrese salarga gerek bizge de var medrese salarga diyorlar, hem şunlar da koyanlar. Yol kirek, uğram kirekçilik ya. Ne bugün totar ziratlarına ihtibar ediyor ya. Bu ürünlerde. Jey günü, üzerinden bir gerekmen kışıtkan, kış günü ünlü birden korunmaz. Kirip bulmuşlar bulmayalım. Yugu şu anda et yenilerimiz, ebi babaylarımız, yırak babaylarımız yok. Kimdir bolaları hatırlıyor. Eme, mene, meskimden kilip, kozanla kilip, şu yarım dernek. Ne Respublika tarafından ne inisiyatifler çıkar, soluklarını saklar, parklar bulur, tekese bulsun ne. Respublika'nın gidip bizim soluklarını almıyorlar bütün, soğuklar almıyorlar. Ne mahalle sistemisen turguzurga gerek olur. Onun için uşiplik, derslik, ulmine biz yazatırgan avut kitap. Onda var da yazılgan, nişi gidip turguzurga mı? Nişi gidip işletirgan. Rayonumuzda bir nişe misalı da var. Ben bir baş durumda işi yaptırmayı bitiriyorum. Mine Kariyle, min 4 yıl boyu kozganıp Kariyle onun kitabını yazıyor. Bunda niye var? 3 yıl yarım oturup bizim tuğan oldu kitabını. Baltasaray önüne 2 tonu ensiklopediysen buldu.
Менә шушыларда bir instruksiya kerakmi, ничек итеп моны торгызу. Авыл үзенең төп проблемаларын бүген дә өйрәнергә тиеш, үзе хәл итәргә. Муллага зарплатасын түләгән. Бүген нинди юнле малай, менә укып чыккан мәсәлән. Инде югары белемне алган дин буенча, ләкин кая бар урнашса инде ул. Инде 200-300 зарплата ул башлый. Авыл халкы хәл итәргә тиешме? Дәүләт илләрен көтәбез икән, бер вакытта булмаячак дигән сүз иде. Bitirəm sözümü hazır. Менә безнең китапларга күчәм хәзер. Безнең авыллар турында язылган китапларыбыз юк мен кыска гына әйтәм, соңга. Ул кешенең йөрәгенә үтеп керә торган. Ул документаль нигездә язылырга тиеш. Анда авыл тормышының мөмкин булган бөтен тармаклары чагылдырырга тиеш. Шул вакытта гына авыл китабы халыкка кирәк, кешеләргә кирәк авыллар. Шулай булмаса. Менә biz yazган китапларны менә иштәлеге белән дә, сюжеты белән дә уйсызларны да уйга сала торган, моңлы мәкале тел белән язылган китаплар кирәк. Һәм менә шушы китапларны эшләтергә кирәк. Бигрәк тә яшьләр арасында эшләтергә кирәк. Игътибар итегез әле. Менә 11 ел укый бала мәктәптә. Мәктәптән чыкканда Египет фараоны Тутанхамон турында ниләр белеп чыга. Лев Николаевич Толстой зверь, чудовище дип атаган Петр I патша турында ниләр белеп чыга. Гитлер турында ниләр белеп чыга. Әмре үзенең күршесендә яши торган Әхмәт Гали бабайның шул Гитлерне җиңеп, Берлинне алып, шунда күрсәткән батырлыклар өчен 2 орден белән бүләкләнгәнен беркем дә белми. Менә безнең Менә Петр I өйрәнгән вакытта лашманлык, рекрутлыкның авыл халкы җилкәсенә, бигрәк тә татар халкы авылларына, чөнки мондый аерма да булган ул сүзләр. Күп мөгазап була төшкәнен сөйләргә була бит, димме? Кирәк тә. Яки булмаса менә менә шушы җирле мисаллар белән бәйләү. Шушылай итеп мәктәптә өйрәтергә кирәк. Мәгариф системасының төп принципы шул икән. Беренчедән стабильлек мәктәпләре. Бүгенге кебек кирәк түгел. Инде уларлар бит. Икенчедән нинди генә фән булмасын, физикамы, биологиямы, географиямы, тарих, мәдәниятмы, һәр мәгълүматны менә җирле мәгълүмат белән, әнә шу Әхмәт Гали бабайларның батырлыгы белән. Безнең халкыбызның түземлеге турында ул да мисаллар китереп, шушыларны сөйләргә кирәк. Менә шул вакытта инде без әйтә торган материаллар барсы да кешенең күңеле иман булып ирешә. Һәм анда милли горурлык хисе уята. Менә патриотлык дибез. Каян килсен инде патриотлык, әйеме? Кемдер бүген тырыша бит ил күләмендә халыкның иң кадерле ятлары булган телен юк итеп торды. Шушы политикага ышанып, патриотлык тәрбияләнүчеләр. Моның белән нәфрәт кенә тәрбияләнде. Ә менә мин әйткәннәр белән аны патриотизм. Һәрбер җирдә шундый китапларны язарлык, зыялы кешеләрне табарга кирәк. Алар бергә тупларга кирәк, кызыксындырырга кирәк, хупларга кирәк, ярдәм итәргә кирәк. Менә мин үзем Мәскәү, Казан, Киров архивларында атналар буе казынган, әллә никадәр архив тузар ашаган кеше инде. Архивларда эшләүдә көннән-көн кыенлаша бара, авырая бара. Архивларда ситуацияны да үзгәртергә кирәк. Дәүләт тарафыннан менә хуплау кирәк, кызыксындыру кирәк. Менә чираттагы шушындый бер җыеннарыбызның берсен район хакимияте башлыкларын катнаштырып үткәрергә кирәк. Якын киләчәктә татар авылының үзенең, һәр татар авылының үзенең тәфсилле тарихы булыр дип. Язылыр, нәшер ителер дип. Һәм ул китаплар үсеп килүче яңа буын өчен тормыш дәреслегенә, авылда яшәү өчен тормыш дәреслегенә әйләнде. Һәм менә шушылар ихлас күңелем белән ышанам, шуны телим. Рәхмәт. Söz Габдрафиков Илдар Махмутуллина бирелә.
Tarih Fenleri Kandidatı Başkırıstan Respublikası Tatar Tübek Tarihi İğrençler Cemiyeti Sovet Reisi, Россия Fenler Akademisi'nin Kuzey isimindeki Ufa Federal Tekşiri Müdürlüğü'nün İknolojik Tekşiriler İnstitütü Baş Fenlik Hizmetkeri. Teması Başkırıstan Respublikası Tübek Tarihi İğrençler Uyuşmaları şenliğinin paylaşımları. Hürmetli Rigmat Aslı'na, hürmetli Renat Ejinorovich, hürmetli Prezidium, hürmetli emretleşler. Biz bugün ikinci bütün Россия Tatar Tübek İğrençler Forumuna jığıldık. Әлегә күптән түгел бер елда үтеп китте. Беренче форумда булган идек, без монда киттек. Әдәбият бик яхшы барсы да оешкан Башкортстаннан монда килгәннәр кыздан безнең сүз буенча 40-40тан да артыграк кеше килде. Бу форумга без шатланып килдек. Әйтергә кирәк, Башкортстанда бик барысы да беләсез бит инде Башкортстанда Татарстаннан кала татар саны иң күп. Bundan 200'den artık benimce bizning bunda Tatar halkı, Türk halkı Başkırıstanda bayanlar kilmegen. Çünkü bunda var көп asırlar boyunca bunda yaşayanlar Türk ağaların orunları Başkırıstan. Mene şu bütün Россия Tatar kravatlarının birinci forumunu ötkenşi bizde iki жиын өткерген еді. Бірінші жиын өтті біздің апрель айында 2004 жылының анда Татарстаннан да келгендер, бүтін Татар конгрессінен да келгендер. Бірінші конференция, екіншісі енді Төбек конференция өтті біздің ноябрь айында 16 жылынан жоғары дәрежеде сипаты зор. Бүтін көп төбектерден келгендер. Бұл өзіне көрә енді бұл конференция меніңше İstergeç болып тұрды. Şu konferensiyadan sonra birinci bütün dünya konferansiyası өтті. Рахмат, şu ufadana konferensiyalar өткерілген үшін bütün dünya Tatar Kongressine алар зор ярдәме булды. Шундан соң ишкарлар особенно әйтәсем килә Камил Алимович Абылязов турында безнең татарлар досы безнең ярдәмчесе безнең татарларның якын кеше Рөстәм Гилмединов. Бик аларның аркасында менә шулай шушы конференциялар үтте. Бүгенге конференцияларда без җылы автобуста бик кунакханага урнаштык. Аларның дәрәҗәсе зур. Әйтергә кирәк, Башкортстандагы килгән хәбәргә килгәндә, субханалла, озак елларда безнең Башкортстан татарларында позитив үзгәрешләр бар. Безнең бераз Башкортстанда татарларның проблемалары бар иде, әле дә бар ул. Ләкин озак елларда позитив үзгәрешләр күренә. Берәүчә былтыр көз октябрь айында Уфада безнең бүтән Россия татар конкурсы, татар кызы конкурсы үтте. Анда инде бик матур үтте. Андый хәл бик күренмәйдер. 16 елның конференция үткәрдек без конференциясы. Үткән түгел, Галимҗан Ибрагимовка багышланган конференция үтте. Бүтән чараларда үтеп тора. Менә татар кызы конференциялар бәйгесендә конкурсларында без краевед темасын постоянно күтәреп торабыз. Менә татар хатыннар билгеле татар шәхесләр хатыннары биографиясыннан сораулар бирәбез. Марьям Султанова, Гайзатуллина Волжская, бүтән татар хатыннар биографиясыннан да сораулар. Бу инде шушы үзебезнең тарихка, үзебезнең булган шәхесләргә кызыксыну уята яшьләргә. Мин тез вакыт аз булгач тез формасында гына бер-ике проблемалар турында һәм перспективалар турында әйтмәкчемен. Иң беренче тез формасында иң беренче проблема менә безнең Башкортстанда да краеведлар шәһәре күбәя, аларның сыйфатлары үсә, әмма ләкин күбесе түгел инде. Байтак өлеше краеведларның оформлениялары кирәкле дәрәҗәдә түгел. Менә каталогларга керүче китаплар ниләр булырга тиеш? ГОСТка трибуналарына саф итәргә тиеш инде. Анда АСБН тегесе монсы булырга тиеш. Бу шушыларны барысы да белеп тәртипмәй өчен бүген методологик семинар була. Шушы проблемаларны күтәрделәр. Бәлки булар шушылар булмагач, формаль теге ГОСТлар трибуналар үтәлмәгәч, бу китапларның фактически ул инде тиражированный копия русча әйткәндә, тиражированный копия рукописи була.
Булар халык белер өчен, бөтен җәләр белер өчен, буларны шушы государственный требованиялардан чыгып эш итәргә кирәк. Икенче мәсьәлә. Без анализладык краевед кешеләрне. Күбесе иң күбесе төбәк тарихы, борынгы тарих турында язылган. Архивлар данныйларының әлбәттә бу бик яхшы күренеш. Моны үстерергә кирәк тә. Краеведение ул сфера белән генә шикләнмәй. Краеведение ул бүгенге тормыш турында да язарга кирәк. Яшьләр турында да язарга кирәк. Әлеге шәхесләр турында, кешеләр турында, әлеге халык авыл тормышы турында язарга кирәк. Минем атамга Фәнир абый чыгыш ясады. Нигә аның турында китап язмаска? Ул бит инде аңа достойно безнең үрнәк булып тора. Әйтергә кирәк, берничә елдан соң үзе дә тарихка әйләнә. Икенче мәсьәлә музейлар. Музейлар безнең Башкортстанда, авылларда байтак кына мәктәп музейлары да бар. Әмма ләкин аларның методологияләреннән төрлесе бар. Әйбәтләре дә бар, аламасы да бар. Үзе музей булу әйбәт инде. Әмма ләкин музейлар менә шушы краеведениегә бик русча әйткәндә слава задействованы. Күп җирдә ул музейларда юк. Минемчә инде менә яшьләрне җәлеп итәр өчен краеведениегә шушы музейларның эшләрен үтәргә кирәк. Аерым журнал турында, безнең журналда турында язарга кирәк. Икенче мәсьәлә, монда күп кеше әйтте инде яшьләр турында. Безнең яшьләр арасында без конкурсларда үткәрәбез краеведение буенча. Әмма ләкин бу яшьләр турында, үзләре турында да язарга кирәк. Бу тоже краеведение. Аларның нинди нәрсәләр яшәйләр, нинди проблемалар бар. Озак еллар үтә, мәктәпләрдә хәзер туган телендә добровольный әзерләнделәр. Бу бит әйбәт күзәтеш түгел. Шуңа без минемчә яшьләр белән бергә без эшләргә тиешбез. Тагын бер мәсьәлә, тагын бер тәкъдим, безнең менә шушы конференция форумларны, җыеннарны, журналларны шуны теге тематика рәвештә үткәрергә иде. Мәсәлән, 2020 елда халык саны үтә бетендәйме. Шуңа турында нигә безгә мәкаләләр, китаплар язмаска, журналга бер номерны шуңа кавышмаска. 20 елда видео Ватандар соғышына җиңүдә 75 ел булар иде. Аның турында да торырга ярамай безгә. Хәзер битә. Шушы Россиянең революциясенә һәм гражданнар сугышына 100 ел булар иде. Республикалар, милли республикалар килгәннәр тоже 100 булды. Шушы авылда ничек барган шушы гражданнар сугышы и так далее. Шуңа турында не язмаска. Тагын бер тәкъдим минем менә шушы безнең форум, беренче форумда Казанда үтте, икенчесе үтә. Өченчесе Казан, әлбәттә безнең Казанда аның теге организационный плане аны үткәрү яхшырак. Нигә шундый менә федерация мандый күбәк шушы безнең җыеннарны төбәкләр җыеннарны үткәрмәскә бүтән җирләрдә дә, төбәкләрдә дә. Мәсәлән, Уфада үткән 16 елда, мәсәлән, Ульян шәһәрендә, Ульян өлкәсендә, Самар өлкәсендә, Төмән өлкәсендә, Пермь өлкәсендә шулай итеп без положениегә кертсәк, ул яхшы булыр иде, особенно менә шушы төбәктә яшәгән татарларга. Минем шундый фикер. Безнең төбәкләрдә дә, Башкортстанда да, Уфада гына түгел, татар Туймазы шәһәрендә, Бәлебәй шәһәрендә, Стәрлетамакта, бүтән җирләрдә шулай үткәрергә. Рәхмәт. Шушы төбәк тарихларын, авыл тарихлары өйрәнүчеләрнең журналы, ул сезнең журнал. Төрле фикерләр бар, кемгәдер ошап бетмәгән яклар да бардыр. Беренче көннән журнал бөтен яктан да бөтен сәнә ашарлык була алмый торгандыр ул. Ничек үзегез менә ничек тырышып шушы журналга мәкаләләрне ничек язасыз, ничек кызыклы итеп язасыз, ничек яңа үзенчәлекләрне табасыз. Журнал шундый булачак, шуңа күрә дә ул журналның киләчәге сезнең үзегездән тора. Без аның матди нигезен булдырдык. Президент, Татарстан президенты сүзен әйтте, ул журнал булырга тиеш диде. Шуңа күрә дә ул журналны чыгаручы бүген Дамир Мәүләвиевскә сүз. Исхаков Дамир Мәүләвиев, тарих фәннәре докторы, шушы Туган җир журналының баш мөхәррире.
muhterem millettaşlar, prezident a'zalari. Jurnal turunda siyasi tutumun kerakligini barınızda anlaysınız. Şundaq da türlü fikrler buldu. Bu turda ama men sözde başka yerden. Öz gümrümden yana etnograf olarak 557 Tatar avuldaşlarga to'g'ri keldi. Shunga ko'ra kongress ishida men endi 15 yil ishlov davrida birinchilardan bo'lib ko'rdim. Tibak tarix va shag'irishlarda uyushtirishga kerak ekanligini. Benim inisiativ başlangıçında bu iş turmushga oshirildi. Hozirda biz yig'ilamiz endi ham albatta yig'ilashamiz, uyushtirdik. Ammo uyushtirish ishlari bitib bitmagan. Bizning hali butun Tatar, umum Tatar uyushmasi Rossiya ko'lamida tirkalmadi. Ham bu menimcha beg'odish bo'lmas deb o'ylayman. Qizg'ayishga qarshi mening inisiativ bo'yicha rais etib belgilangan Kamil Ablazov bizim arada bugün yok. Hem bizim bile elimizde tutmayın. Anne söyleyen vakitte Fevziye Bayram'a karşı çıkan idi. Ben hazır Fevziye belki de söyleyen diğer fikirlere başladım. Annem biz bir tinlik yardımda kurmadık. Yarımda ümit var idi. Yarı bizden hürmetli prezidentimiz, ama bir zor rahmetlimiz. Akşara tavuk berdi jurnalda. Ben Aristotle Bayış kızı rahmet edip, jurnal çıkacak. Biraz evvel akşam kerak belgili. Rimatlasının tağı bir yarım milyon isteseler yaxşı var ekan fikirlerim. Bunda Daniel Akara Mustafa Tazarolda aytar. Belgili Tarih İnstitutunda bizi jurnalını yaratmadılar. Bu bir fenli jurnal değil. Buna kravyatlar olar. Hatta buna Daniel Efendi'nin kulağısında söylenen bir halka etti. Anda gazet makalelerde var. Bunu biz sizge kravyatlar yaşam bir almayayım. Işık var, şuva yazarlar. Bilasız mı? Yani Stalin etken mi tabi bırakın? Stalin'den sorağanlar yazışlar плохие deyip. Stalin etken, у меня нет других деген. Ben şuna göre jurnalın bizde reisini ko'targa tirishib albatta iştirak meselesi ahamiyatli. Lakin bir narsani anglab ketira kerak. Mana men bunda o'tirgan davlat ishliklari uchun ayrim aytaman. O bir ağır problema. Hozir milliy madaniy sfera maktabdan bitni qisirqlab chiqarildi deb aytsak da bo'lar. Barig'izda anglaysiz. Milliyat ketgan sayin salafiylarga yig'ilsa kishi. Bilasizmi shuni? Chunki salafiylik u millatsiz din. Millatsiz din. Bizning Moskvada o'tirgan nerazumli hazarlar shuni anglamayshi. Bu yoqni qilsalar, aytgan narsa bo'lsa o'ylamaylar. Shunga ko'ra biz Tatariston o'zimizning boshlovlarga tegishmiz. Hamma tibak ishlarga ko'proq yordam berish kerak. Shu yoqni ko'tarishga milliy shunday kelib chiqadi. Jurnalda shunday kerak. Biz tigi yerli tarixni, onda bo'lgan urf-odatlarni, ondagi masjidlarning tarixini, bobolarning nechik yashaganlarini, hatto yerlik izgilarini da yozilgan hech bir narsa bo'lgandan. Shundan kelib chiqadi o Tatar islomi. Tatarcha yashash. Ammo tag'i bir qatlovli masala. Men endi tanqid etishga yaratam, shunga ko'ra aytmoqchiman maylirini. Bunda akademik institutlarning vakillari bor. Mana İskandar G'irajov o'tira, ensiklopediya institutida ularga bir yaxshi ishlaymiz. Tarix institutida bunda bir kimda yo'q. Ham tarix institutining direksiyasi xizmatkorlarga bunda keluvni tiydi. Ham jurnalda qatnashmoqda deganlar. Belgili biz ulardan boshqa yashay olamiz. Ammo bu institut Buyuk Britaniya qoriban. Bu bir Tatariston instituti. Bizda yetakchilik bor, unda shoirlar xarid qiladi. Nimani aytmasa, bizning olda turadigan bo'lishlarning birisi butun Tatar avlodlarining tarixini yozuv. Hozirgacha yozdilar. Bu ish hozirda bor. Tarix instituti ayrim yozar, ensiklopediya instituti ayrim yozar. Bir nechta koordinatsiyada yo'q. Arxeologiya instituti umuman bu ishdan chetda turadi. Arxeologiya instituti Qoziyonda buyuk haykallarni Tatar ovullari arxeologiyadan butunlay o'rganilmagan. Buni albatta Ahmedjanov borib qo'ydi. Ham 17-asr boshida bo'lgan Tatar ovulidan toba Bulg'or shirida, Oltin O'rda shirida, Qozon shirida toba.
Язма чыраклар буенча аның датасы 10 гасыр башында башланган булып чыга. Менә төп проблеманың берсе, әгәр дә без авыллар тарихын күп томлы яза башласак, кем һәм ничек иттереп шушы институтларда координацияны башкарачак? Билгеле, ул безнең дәүләткә кергән тиеш. Безнең дәүләт тарафыннан кабул ителгән шушы эшне эшләү өчен бер программа кирәк, дәүләт программасы булырга тиеш, татар авыллар тарихы буенча. Әмма акча булса да, координация булмаса, эш барып чыкмаячак. Шуңа күрә бай берләргә бик зур әһәмият бирә кирәк минемчә. Тагы бер мәсьәлә, менә монда Альбертов Мөҗәнч күтәреп чыкты. Бик кирәк минемчә краеведлар өчен ел сайын бара торган конкурс. Иң яхшы төбәк тарихы буенча хезмәткә. Монда сорар идем, менә дәүләт шикләрдә 5 миллионнан да ким булмасын суммасы. Грант яхшы булырга тиеш, конкурс яшәргә кирәк. Моның башка яклары да бар. Әгәр дә конкурска уннарча кулъязма керсә, алар информационный база монда кала. Бит барыгыз да беләсез, кулъязмаларны күбесе чыкмыйча ята, китаплар юк әле, күп кешеләр язган. Әгәр язучы кешеләрнең шак тиреши өлкән яшьтәге шәхесләр. Киткән саен кулъязма югалырга мөмкин. Конкурска җибәреп без аларны монда саклыйбыз, һәм туплыйбыз. Ул безнең өчен информацион база була. Шуңа күрә бу конкурсның бер мәгънәсе бар, зур бер мәгънәсе, менә шушы яктан кирәк. Һәм аннан соң тагы бер әйтмеши булмай. Журнал өстендә эшләгән вакытта мин шуны аңладым. Безнең төбәк тарихы өйрәнүчеләргә триллер юк, бар фундаменталь белем дә кирәк. Менә авыл тарихын язучы кешеләр хәзер ешма киләләр әйтәләр. Борынгы чор буенча гомуми карашлар ничек эшләргә аны? Чөнки теге авыл тарихын битендә бер точкадан башларга кирәк. Шунда килеп чыга бу әйберләр өстендә уйлану мәсьәләләр. Менә миңа килделәр монда мишәрләр, безнең Нижгар якларыннан. Бит беләсез, ул Нижгар яклары буенча да бик буталчык әйберләр бар. Алар интернеттан торалар. Нижгар бөтенләй татар түгел икән, алар әллә каян килгәннәр анда татар катнашлары юк, аерым халык дигән сүзләр дә бар. Менә шушы фикерләрне юкка чыгару өчен академик галимнәр җыелып оештырырга тиешләр Казанда семинарлар. Гомуми тарих буенча. Һәм безнең авыл тарихларында да гомуми мәгълүмат булырга тиеш. Без теге агачтан төшкән маймыллар түгелгән күрсәтү өчен безнең су башы кая икәнлеген аңлатырга кирәк. Моны бөтен краеведлар да белмиләр. Алар белеп булсалар да, моның өчен аерым специаль белем кирәк, академик белем. Һәм соңгы бер хәйдәш сүзем журналны чыгару ул безнең уртак эшебез. Шуңа күрә барыгыз да кулыгызга алдыгыз. Анда таләпләр дә куелган техник артында журналның. Мен сезгә бүген әйтә алам инде. Бик күңелле булмаса да, бу журналны 2 кеше эшләп чыкты. Алга таба безнең ул квартал буенча чыгарсы журнал. Шуңа күрә билгеле аны кадәр дә кеше журнал эшләргә тиеш түгел. Сездә яктан таләп ителә мәкаләләргә җибәргәндә техник яктан бик яхшы иттереп дөрес башкару. Монда истәбәш булмаса өчен безгә. Һәм билгеле иштәлек мәсьәләсенә тәнкыйть карарга кирәк, яхшырак язарга да кирәк. Менә президент аппаратында эшләүчеләр әйттеләр инде, анда бик күп мәкаләләр бар. Бик ватан сугыш турында, патриотик тәрбия турында. Бу әйберләр кирәк бит. Менә сез монда залда торган кешеләр беләләр, безнең бит әтиләр, бабайлар барысы сугышларда булганнар, ул безнең башта кискән әйберләр. Безгә колхоз тормышы да кирәк. Ул бит безнең тарихның бер өлеше. Язган вакытта киңрәк уйлап язарга кирәк, бу әйберләр язганда гомуми кыса кертергә тырышабыз. Музейлар турында да күбрәк языгыз, чөнки бәлки сез белеп бетермисездер. Хәзер бит күп кенә авылларда музейлар авыр хәлдә, чөнки мәктәп каршында оештырылган активизация вакытында мәктәпләр юкка чыга, музей коллекциялары да юкка чыга шул вакытта. Таралып бетәләр. Аны сагына табып булмый албырларны, алар юкка чыккач. Шуңа күрә музей коллекциялары турында язган вакытта конкрет язарга кирәк. Нәрсәләр бар, нинди кыйммәтле әйберләр бар, моның өчен белгечләр белән киңәшергә кирәк. Күп кенә музейларда бер кем дә белми торган акча тәңкәләр дә бар. Иргән вакытта күргәнем бар. Алар бернинди каталогка кертмәгән әйберләр. Уларны
терки барырга кирәк. Һәм соңгы әйбер язган вакытта җибәрәгә сыйфатлы иллюстрациялар. Менә минем үз вакытында Казым шәһәрендә эшләгәнем бар. Шунда Шакуловлар семьясында, Сара Шакуловлар семьясы ул. Мин күрдем аларның альбомнан берсе кадәр чыккан. Ну, менә әйтәләр, шикарный татарлар рәсемнәре. Бездә кай вакытта рәсемне бирәләр Шабатлы татарларына. Башка татарда булган. Барысында күрсәтергә тиешбез. Әбиләрнең, бабайларның рәсемнәре безнең журналда булырга тиеш. Күрсеннәр. Һәм соңгы сүзем шул. Барыгызга да иҗади уңышлар телим. Күбрәк итеп языгыз. Рәхмәт. Киләсе сүз тарих фәннәре кандидаты Бөтен татар эшмәкәрләренә ярдәм итү ассоциациясенең башкарма рәисе Разай Фәрит Яскаровна бирде. Hayırlı gün, kadirli millettaşlar. Sözümü sizge ulug' rahmat bilan boshlarga tilayman. Chunki siz bugungi kunda milletimizning milliy ongini yo'naltuvda oldingi saflarda turuvchilar ham aytishga kerak. So'nggi 100 yilda milliy ongimiz zo'r deformatsiyalarga duchor bo'lish sababli ko'pgina planlashtirgan ishlarimiz milliy ongning tuban bo'lib sababida o'zag'ina qadar uyushtirilib borib chiqdi. Albatta bu mening shaxsiy fikrim bilan tugul. Tegizga kitobda aytganlar, "Вы их узнаете по ихним делам." Biz narsagina сөйләсәк-тә, bizning amallarimiz orqali bilirlar, ko'rdilar. Kızg'anchga qarshi millionning tuban bo'luvi bizning millatga ko'p yoqdan keltirib so'kdi. So'nggi 25-30 yil yo'nalish sirida da bu aybir yo'nadan qabirg'asi bilan bizning Alloh kelib bosdi. Ham bizning bulay jiyilimiz bu jiyinga yo'qdan gina tugdi. Bunda har bir kishi millatining kelajagi yashayishi turida o'ylovchi kishi. Biz o'ylaymiz qay vaqtda avul tarixini. Avul tarixi tugul. Tatar avullar tarixi yer milki problemasi. Bugün Tatar'ın 25%'ına avulda kaldı. Yani bizning resurs 25%. Kişi Hazreti bize aytdi, burunlar bizga ko'paybirini aytib qoldirgan. Eng birinchi imon, ikkinchi jon, uchinchi nesil, to'rtinchi millik. Biz qayvadni millik deganda millikni yer, yurt, xo'jalik bilan kishi resursi, kishi eng qiymatli millik. Milliy ongdan barsida boshlanadi. Kishi bor ekan, qolganlari so'rov toba, o'ringa qo'yadi. Kishi yo'q ekan, onun milliy ongi tuban ekan, büyük qurtulush proseslar boshlanadi. Kızg'anchga qarshi mendagin bu problemalar bilan 30 yildan ortiq avru sababli, bir shilu sababli ko'pgina yo'nalishlarda harakat ishlari bilan shug'ullanishga to'g'ri keldi. Bugungi kunda men sizga azrakna tatar millati ishida jiyinlarning roli degan temani ochib ketasim keldi. Bir avul, bir kishigina ruscha aytsa, polinivoy. Elek bizim ota-babalar g'urub odatlari bo'yicha avullar sistemasi, jiyinlar sistemasi orqali ishlatilgan bo'lgan. Allohga shukr, bu yo'nalishda harakatlarimiz bor. Natijali ishlarimiz da bor. Ammo lekin jiyinlar sistemasi o'zidagi nasl jiyini bilan belgi bo'lgan. Tariximizga azrakkina 150 yilga kirsangiz, nasl jiyinlari temasidan kelib chiqasiz. Nasl jiyinlari bu yilda 1865-yilda qurildi. Nasl jiyinlari zo'r yilga tarmoqlardan o'tilganlar. Yilgalar sistemasidan o'tilganlar. Bu avullar jiyini bo'lgan. Nasl sistemasidan o'tilgan. Minzala yilgasi bo'yi avullar sistemasi bo'lgan. Unda nasl jiyinlari bo'lgan. Şuna göre Tatar halkında bir eğitim var. Su sana yermese, sen suğa yer degan. Burungi babalarımız o'zining nasl nisbatan tuzganda, yer milki felsefesini tutganda, su uylarına, su tormağına, şajara tormağı siman o'tirganlar. Bugün bizde yer qadri bitdi, su qadri bitdi.
Jir kadri gitse, su kadri gitse, barısı da gider. Burunlar etken, can tartmasa kan tartır, kan tartmasa can tartır diye. İkisi de tartmasa su jir tartır diye. Tartar mı bizim bugün su jir? Tartar, şuna göre biz jir. Yılga Hanım işler sistemisi, tiriklik iti uğrunda. Balıkta olduğun şaşır için şişmege mine. Şişta saf sular. Biz uzgan atmadağına Renazil Nur çıkan bir İlkayır Zeydullah'ın bağı bir iptaşımız Kerim yaklarına vardı. Tatar oğulları fermerlarının jiyonuna, 200 kişi günde Tatar oğullarına. İrin yılgası boyunda Tatar oğulları, Aktiyabz rayonuna, Ulbardağa qarayda kübrek Tatarlar yaşaytıran tübek. Nalardan haber kildi. İzgi şişme başın bu yılganın toptuk. Yılgalar boyunca uğraşkan Tatar oğulları turunda bütün informasiya sizge ciberiz. Hem kileçekte olar bilen İrin yılgası Tatar oğulları soban tuyun uzdurudan başlayıp yıkan fikir bilen koydu. Emmele ki Çoluk Kerim ülkesinden tağır ufak ki. Anda bir oğul var. Ulu oğulun cirlerin, o cirlerin kimdir olgan ucu? Sotup, şahsi milletler. Bizim milletten tügül. Emmede kim bu millet kişisi de bu oğulunun 628 hektar cirin bugün dilese kimge satırga ezir. Hektarı 700 sundan turar. Mene bu oğulda biz bir yaxşı görüyoruz. İman kitken, can kitken, nesil kitken, birlikte. Benim bilen izlaşmasanız bu oğulda borcusuz, surarsız. İrtelik cirlerini satıp alıyorsunuz. Neyse iş değil. Kızganışka karşı bu proseslerde var. Tatar oğulları tarihi, Tatar milleti, milli amaturunda söyleşiriz iken. Bugünkü günde faciali ya işte bakıylıkka kuşken Tatar oğullarının tarihini yazmışı bir kimde bir kayada vakit almayışı. Bir urun basarlarını yaratan, onun ismi de matur, urununu basırga kirek, alırga kirek. Emmelekin milli an derecesi üstten alıp ıskat ebe bizne işi uzmayken birinci kişiden songu Tatarga kadar. Allah yetiş bulmayışa. Tugarek bu inşa bir urunda taplanacakız. Tugarek bu inşa. Tataristan'da da haller yoksa tugel. Koytuk siz her bir oğulga. Oğullarda 70-80% pensiyonerler yaşıyor. Onlar bakıylıkka kuşsa bu oğullar nerse hesabına yaşar. Onların 20 milki yok. Şuna göre min de özümüzün nesil tarihini yazganda oğul tarihine çıktım, rayon tarihine çıktım, kamu arıyağı tarihine çıktım, Tatar milleti tarihine çıktım. Bunlar barsı da birsin dizeler, hem birsin kullandırırlar. Niçin? Çünkü benim kitabım üzünçeliği şunda. Bütün prosesler 1567 yıldan başlayıp bugünkü güne kadar bu kitapta jir reformlar bilen değil. Bütün karşılıklar, vastaniyalar, soğuşlar kamu arayağında Tatar Başkırt baş kötürüleri yılda bargan jir reformlar bilen değil. Şuna göre men tuttalan bütün Dünya Tatar Kongresi'nin nerseler şöyle oturunda. Renazil Nur şuna aytırga okşu. Birinçide Resey Tatar oğulları asosiasiyası toplandı. Biz 4000'den artık oğul diyoruz. Bu yaxşı. Sayti var, yaxşı. Əmələk ki, mühimmanı kuzalına getiren. Bu Tatar'ın kapitalı, milli kapitalı. Bu Zimenli Bank. Akıllı Tatar, bundan Zimenli Bank. Asosiyası Tatarsız Zimenli. Собственность. Bu elbirge, elimizde üsesi de üsesi. İkincisi, Resey Kulem Tatar oğulları fermerler jiyini. Biz bunda jiyılıp, Mart ayından avuzdu. 600-700 kişi yerminkeler yasap, yana modeller, yana teknolojiyalar, yana kommunikasiyalar, yana logistika turunda fikir alışarız. Birbirimizden öğreniriz, hem birbirimizni öğretiriz. Üçüncü merapriyatı kongresinin. Resey Tatar oğulları Saban Tuyu,
Kimdir aytır Sabantuy? Yok. Biz bu Sabantuylar koşup yürüydik yandan regionda. Bunda en zatlı, en şep Tatar avullarını gösteririz. Tatar avulunun modelin, gelecek modelin, formlarını barlıyız. Bu Tatarga gerek mi? Gerek. Daha bir bizning Resey ko'lab мероприятиебіз. Tugara o'yin folklor festivali. Biz bu festivalda Resey regionlardan ko'chib yurib turgan etdik. Hem bu Tatarning jonini saqlay turgan festival. Tatarning jiri muğu shunda achishi. Shunga ko'ra bu festivalda ilk 70-80% ulkan yoshdagilar bo'lsa, har 60-70% bolalar ham yoshlar qatnashadi. Biz Tatarning kelajagimizda ekan bu mexanizm Tatarning kelajagini ishlaydi. Resey ko'lab oq qalfoq Tatar xotin-qizlar uyushmasi. Qadriya xonim bir ko'rkam ishlab ketdi, ama sog'lik salomatlik uzun umrlar bo'lsin. Bu milliy tarbiya Tatar oilasi problemasini bizning qoshida yo'masha keltirib qo'ydi. Ham kishi resursi, kishi kapitali milliy tarbiyadan boshqa. Biz boshqalar bolalarini tarbiyalab, boshqalar tarixini o'rganib bir qoyada keta olmasmiz. Tog'i bir mexanizm formulashib keladi. Tatar tur industriyaning qoyilari zani o'ylay plyajga borib, 10 kun dengiz bo'yida qizinib yotaveradi. Yo'q, bo'lgan tur industriya plyajni turizmni olib kosmический turizmga qadar. Bizning agroturizm, ekoturizm, etnoturizm, pромышленный turizm formalari Tatar avullarining yangi formatini formulashtirgan, milliy formatini formulashtirgan hali bit kerak bo'lacak. Ham u Tatar millatining, Tatar avullarining tarixidan izlangan. Ham shunga ko'ra tog'i sizga bir martaba bek zo'r rahmat. Tog'i bir proyektimiz. Tug'an yer. Bu jurnal ismini siz e'tibor etgansiz. Ko'p turli ismlar aytiladi. Tug'an yer. Bizning strategik bursimiz millatni yersiz qoldirmoq. 1 metr kvadrat yeri bo'lgan kishi ul yer xo'jasi. Shul yo'q ekan, ul волнонаемный дешевый рабочий сила. Kelajakda millat bunday qilgan joyga yozmasa. Bu jurnal men o'ylayman kelajakda fanning analiz bir uchun kongress qoshida ishlab keladigan tub platformalarning birisi bo'ladi. Hamma lekin ama bugungi kundan boshlab uzatmalar ham konseptual fikrlar ishlab boshladi. Tatar avullari tarixini yoqtiruvchi sayt Tataraget. Bu tarix instituti qoshida ishlab keladi. Kela qoqmag'iz, pullanig'iz. Anda ko'p ayberlar bor, metodologik yo'qlar. Tog'i bir bizning Tatariston prezidentining поручениесine kirdi u Tatariston televideniyasida Tatar avullari tarixini bag'ishlagan televizion topshiruv. Mingdan ortiq kitobimiz bor, materialimiz bor. Bugungi kunda bir hali shunday topshiruvimiz yo'q. Necha turunda o'ylaymiz? Men anglab bitira olmayman. Shunga ko'ra mening taqdirim Oğlum tarihi degan ism aslında kirtirilmaydi bu televizorda. Oğlum tarihi. Çünkü o kişiye bu isim bik yok. Hem endi ne Tatar metodu, Tatar atlı bulun atılır. Tatar atlar to'qimini urishib, u hamani chiqaruv. Bu oğul için bik zo'r felsefe. Hem üçüncü gün şu Tatar atlar to'qimi Bulg'ardan 2 at hojga ketdilar. Ular yo'lda. Ularning yo'lunda o'zlari. Esingizga tushiramiz, reglament. Bitirib. 4 minut ortdi. Shunga ko'ra, mana men endi butun dunyo Tatar kongressi qoshida ishlagan ishlarni so'nadim. Bularni bir sistemaga solishga kerak. Bu ishlar birsin-birsin qo'llantirilishi, ham birsi yerda yonishga bo'lmaydi. Hem Akbuyu avulları, Sabantuyu, Ağidil Tatar avullarının Aktarmış Garmoni Festivali, avullar içinde kirgen, Yurtta Şilgaz Tatar avulları, Oğuz ülkesi, İrin Buyu avulları, Sabantuyu, Kerim ülkesi. Bu proyektlerine biz bir münasebetini arttırmak işimiz. Hem sungusu, bütün dünya Tatar Kongresi koşunda, o zaman ay başlarında bulaşak yoma proyekt, Zdaroy piş, Zdaroy masa. Selamet hazır, selamet millet. Selamet tende, selamet akıl degan burundular. Bu problemini biz ko'tardik prezident qoshida Tintorium firmasi orqali. Tatarlarda Perm ülkesinde shunday unikal Tintorium firmasi bor. U bol qurti azig'i bilan shug'ullanuvchi firma.
Şuna göre bu kültürü bizim ata-babalarımızda bir kirenden, Irak'tan kile, hem Kıtay milletinin de Zdoroviy Natsiya degan strategik proyekti var iken, biz Tatarlar, Kıtaylar sınav biliyoruz, bin barızına şu işlerge şokram, hem birigiz de bu sonalgan işlerge şitte kalmadız. Kitap yazı eli yolunun başlığına, o milli anını yamartı. Şuna göre benim sizge tabi bir büyük zor rahmetim, sağlık, selametlik olsun barşanızdan uzunluğu biliyor. Hurmatli muhtaram milletdoshlar, men sizni bizning Valimjon Ibrohim ismidagi til adabiyoti ham san'at institutida ishlangan tag'in bir proyekt bilan tanishtirib ketasim keladi. Mana bunda bugun Fardiz Qarish birinchi proyekt sanab ketdi, ham o'zida ishlangan proyekt turida da so'ylab ketasim keladi. U Tatariston Respublikasi toponimlarining elektron kartotekasi. E'tiboringizni ekranga jalb etasim keladi. Bunda bizning qizg'anishga qarshi bugun saytning ishlovini demonstratsiya ravishida ko'rsatuv mumkinligi yo'q. Shunga ko'ra biz bunda prezentatsiya ravishida uning tuzilishi strukturasi bilan tanisha olasiz. Geografik atamalar eng muhim madaniyat haykallaridan sanaladi. Turli tillarda, turli vaqtda borliqqa kelib, ular kishilikning ko'p asrlik tarixin, tabiiy yashash shartlarini, moddiy, ruhiy ham madaniy turmushlarini uzluksiz o'sishda shag'ullanadi. Toponimik leksika tigi yoki bu tilning so'zlik sostavining ayrilg'isiz ulushini tashkil etadi. Shunga ko'ra geografik atamalarning ma'nosini aniqlash, lingvistik ham ekstralingvistik faktorlarning atamalar saylovga ta'sir etuv darajasini o'rganish, atama saylovning motivlarini tekshiruv ham boshqalar hozirgi til bilimining aktual masalalarining birisi sanaladi. Toponimik tekshiruvlarning muhim bir yo'nalishi bo'lib, toponimik so'zliklar tuzuv ham geografik atamalarning ma'lumotli bazasini bo'ldirib turadi. Bugungi kunda dunyoda toponimik so'zliklarning turli turlari ishlangan. Administrativ birishmali, anlatmalı, ensiklopedik, tarixiy, etimologik ham boshqalar. Bu ülkede Tatariston toponimiyasi bartik ikkigina so'zlik bilan taqdim etilib keldi. Bular bizning mashhur g'alimamiz Firdavs opa G'aribovaning Tatariston gidronimlari so'zligi tomdan ham Tatariston mikrotoponimlari so'zligi. Әлеге so'zliklar bu ishonlikning birinchi tajribasi bo'lib turarlar, ham ular imlagan atamalarning ko'lamini, ham toponimik materialni tasvirlovlaridan o'shani endi bugun to'g'risincha qanoatlantira olmaylar. Tatariston Respublikasining geografik atamalar katalogini toponimikaning barliq aspekt ham yo'nalishlarini shag'ildirashak kompleksli so'zlik ravishida tuzuv planlashtirildi. Bu o'zida anlatmalı, ensiklopedik, tarixiy, etimologik ham normativ birishmali so'zliklarning prinsiplarini birlashtiradi. Katalog o'z ishini barliq geografik obyektlarning atamalarini, ya'ni turaq punkt atamalarini, turli suvliq atamalarini ham qolgan barliq tur geografik atamalarni to'playdi. Anda atamalarning yana ham eski turlaridan, shunday haligi atamaning boshqa barliq variantlari shu hisobdan xalq сөйлем tilidagina qo'llangan variantlarida kiritiladi. Katalog 2020-yilga 7000 ga yaqin toponimni inglab deb planlashtiriladi. Lakin bu hali so'nggi son tugul. Biz bugungi kunda bu sonning ushaqda ko'proq bo'lishini ko'ramiz. Chunki haligi katalogga zo'r geografik obyektlarning atamalarini tugul, mikrotoponimlarni kiritish boshlandi. Ya'ni biz kichkinagina shishma, bo'lon, kutulik, o'rmon ismlarini kiritirga kerak degan fikrda turamiz. Haligi atamalarda xalqning tarixiy shag'la, tilimizning o'zinchaliklari boyligi ko'rinadi. Shunday respublika geografik landshaftining o'zinchaliklari da ko'rinadi. Haligi katalog 2014-20 yillarda Tataristonning davlat tillarini ham respublikada yashovchi boshqa xalqlarning tillarini saqlov, o'stiruv davlat programmasi qissalarida ishlandi. Tatariston turli millatlarning uchrashuv kontakt zonasi, shunga da haligi proyekt tatar toponimlarining kartotekasini tugul, bugungi kunda respublikada bo'lgan barliq toponimlarni to'plovni ko'z oldida tutib turmushga oshiriladi. Shu hisobdan yo'qqa chiqqan turaq punkt atamalarida bugungi kunda katalog internet shiltarini maxsus sayt ravishida o'rnashtirildi. Mana bunda sizlarning nelerini ko'rasiz, skrinshotlarini ko'rasiz. U Tatariston Fanlar Akademiyasining da Tadzib degan elektron platformada o'rnashtirilgan. Ikki tilda taqdim etilgan ruscha ham tatarcha. Bosh bitda katalogning tuzilish prinsiplari, strukturasi anlatiladi. Yangiliklar ulushida katalogga yoki umuman toponimikaga baylanishli yangiliklarni o'rnashtirib kuzatiladi. Maqallar bo'likchasida shunday toponimlar bilan baylanishli fanniy maqallar o'rnashtiriladi. Siz o'yindan aytalam, siz yerli tarixchilar o'zingizning avlodingizning atamalarına baylanishli atamalarga yoki uning tarixina bayli bo'lgan maqallaringizni bizga jibarlasiz, biz ularni shunday bundan bu saytda o'rnashtira olamiz.
Каталог ике төп компоненттан тора: мәгълүматлар базасы һәм картографик мәгълүматларны саклау һәм эшкәртү чарасы. Мәгълүматлар базасына топонимнар 3 төргә бүлеп кертелде. Менә монда күрәсез, сез димәгәндә айконимнар, торак пункт атамалары, гидронимнар, барлык төр сулыкларның атамалары һәм аронимнар. Урман, кыр, болын, чокыр, күпер, юл һәм башка объектларның атамалары. Һәр 3 төркем каталогка алфавит тәртибендә урнаштырылган. Югылды. Каталогтагы һәр топонимик берәмлек турында мәгълүматлар бирелә. Монда аларның исемлекләре бирелгән, ягъни топонимның төре, атаманың рус телендәге атамасы, татар телендәге атамасы, атаманың татар телендәге әйтелеше, аудио форматка яздырып куелган, басабыз да тыңлап карыйбыз ничек яңгыраганын, атаманың вариантлары, адресы. Торак пункт була икән, аның халкы турында кыскача гына мәгълүмат, халык саны, милли составы, танылган кешеләр турында, географик объектларның фотографиялары, объектның төре, елга, мул, күлме, торак пункт аерылып чыгарыла. Географик объектның координатлары бирелә һәм карта бирелә һәм картада аның урыны күрсәтелә. Атаманың этимологиясы, ягъни мәгънәсе, нәрсә аңлатканлыгы турында мәгълүмат бирелә. Шулай ук атама турында тарихи мәгълүмат, легендалар һәм башка мәгълүматлар, энциклопедия характердагы мәгълүматлар урнаштырылды бүгенге көндә. Әлеге мәгълүматларның бер өлеше объектив, алар ачык, мәгълүматны без төрле чыганаклардан тулап базага кертеп куйдык. Икенче бер төр мәгълүматны базага кертү өчен махсус фәнни изләнү эшләре дә алып барырга кирәк әле. Хәзерге вакытта әлеге параметрларның барысы тутырып бетерелмәде. Барлык атамаларында этимологиялары, ягъни мәгънәсе аңлатканлыгы турында информация түгел. Безнең аерым бер белгечебез бар тик шушы мәсьәләләргә генә шөгыльләнә һәм картотеканың базасын тутыру белән өстендә шалып бара. Шулай ук аерым бер белгеч теге яки бу җирлектән чыккан танылган шәхесләрнең картотекасын тутыру өстендә эшли. Теге яки бу топонимның фотосурәтен урнаштыруда җирлек кешеләрнең дә ярдәме бик кирәк. Ул төбәкләрнең барысына да барып фотога төшереп бетерү безнең төркем генә башкарып чыгаларга эш түгел. Гәрчә без үзебезнең институтның экспедициялары барышында төшерелгән сурәтләрен файдаланачакбыз. Шулай ук башка тугандаш институтларга да ярдәм сорап мөрәҗәгать итәсебез килә. Икенче компонент карта белән бәйле. Картаны чыгарсагыз. Бу безнең рус әйткәндә безнең сайтның төп фишкасы дип әйтергә мөмкин, әгәр дә рус телендә әйтсәк. Ягъни географик атамаларны өйрәнгән вакытта картографик анализ методлары, топонимик тип һәм модельләр ареалы милләргә мөмкинлек бирә. Ягъни теге яки бер топонимик күренешен таралыш ареалын күрсәтә алабыз. Менә монда сез күрәсез, монда су элементы кергән атамаларның таралышын күрәбез. Ягъни монда су элементы кергән авыл атамалары да чагылыш тапкан, елга күл исем атамалары да башка атамалар да күрә һәм biz аларның картада ничек ни дәрәҗәдә таралганлыгын күрәбез. Монсында димәк безнең карта ике төрле эшләнгән, бер санын схематик рәвештә традицион Яндекс картасы һәм монысы спутниктан төшерелгән рәсем формасында. Сезнең вакытыгыз бетте. Тамамлыйм. Шулай ук каталогта җайлы эзләү системасы урнаштырылган. Эзләүгә башка сүзләрне кертеп, базадагы әлеге сүз кергән барлык атамаларны таба алабыз. Мәсәлән, монда елга сүзе кергән атамалар барсына килеп чыга, җиңел генә эзләп табу мөмкинлеге бар. Алдагы слайд. Алдан әйткәнемчә, каталогның бүген тәкъдим ителгән вариантлары соңгы түгел, без аның базасын тутыру мөмкинлекләрен арттыру өстендә шалып барабыз. Киләчәктә каталогның географиясын киңәйтергә теләк бар. Татарстан белән генә шикләнмичә, башка татарлар яшәгән барлык төбәкләрнең топонимик базасын урнаштырырга, соңыннан монысы бераз соңрак киләчәктә барлык төрки атамаларында монда кертергә дигән идея бар. Тәкъдим ителгән проектның уникаль икәнлегенә басым ясыйм килә. Мондый каталогка охшаш проект бүген күпмедер дәрәҗәдә комбинарда гына эшләнгән. Россиядә моның башка аналоглары бүгенге көндә юк. Форсаттан файдаланып, монда җыелган җирле тарихчыларны бергәләп эшләргә чакырасым килә. Беренчедән әйткәнемчә, каталог әле тулысынча эшләнеп бетмәде. Аңа карата ниндидер киңәшләр, төзәтүләр, ярдәм итәргә теләк булса, без аларны бик рәхәтләнеп кабул итәбез. Икенчедән, үзегезнең җирлекнең тарихы белән бердәм топонимиясендә тупласагыз иде. Алдагы слайдта топонимнарны туплау өчен сораулар тәкъдим ителә. Шул сораулар ярдәмендә материалны туплап безгә җибәрсәгез, biz sizga сылтама биреп, әлеге материалны каталогка урнаштырыр идегез. Сораулар, тәкъдим киңәшләрне җибәрү өчен безнең телефоннар һәм электрон почтаның адресы шулай сезнең картада, алдагы слайдта.
Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Татарстандагы кайбер атамаларга үрнәк түгел сезнең өчен. Шуңа күрә безнең институт Татарстан буенча эшләгән. Татарстанда әлегә җитәсе әйберләр бик күп. Чөнки кайда гына юлга чыксаң да, менә Апас ягына киткәндә беренче очраган авылларның берсе Көккүз, аның кырына язып куйган Какузы дип. Көккүз, Какузы була микән инде ул? Чаллы ягына китеп барсаң, беренче авылларның берсе Күн авылы, аңа Кон дип язып куйганнар. Шуңа күрә сез үзегезнең авылларның исемнәрен теркәгәндә мондый мәгънәсез исемнәргә күчмәсәгез иде. Күреп торасыз, биредә без алда сүзгә кисәгә керә торган кешеләр җыелмаган. Һәрберсе үзенең фикерен җиткерәсе килә, бу табигый. Сүз сорап язган монда хатлар шактый. Шуңа күрә ачуланмасыз инде, гафу итәрсез. Әгәр дә кемдер фикерен җиткермәсә, әле аралашулар бар. Үзара аралашканда әйтергә мөмкин ул фикерләрне. Төпле фикерләр язган кешеләр бар. Мәсәлән, нигә концертларда алып баручылар мишәр темасына бик нык игътибар итәләр дип дөрес әйтәсез. Моны Мәскәү өлкәсеннән килгән, Мәскәүдән килгән иптәш язган. Шуннан да андый хилафлык бар. Ул алып баручылар шул тема белән спекулировать итүчеләр җитәрлек. Милләтебез бер, бигрәк тә 20нче ел җитә. Безгә инде ул турыда уйланырга, яңадан бүлгәләү темасына күчмәскә иде. Без Сибир татарлары да, Әстерхан татарлары да, керәшеннәре дә, барысы да үзебезнеке, берсе дә артык түгел. Шуңа күрә инде мишәрләрне әйткән дә юк. Мишәр темасына алай басым ясап, концертларда халыкның башына әйләндерергә кирәкми. Ул алып баручыларга безнең мәдәният министрлыгы бар, монда мәдәният министрының урынбасары утыра. Концерт тематикасы алар кулында, шуңа күрә моны шулай ук җиткерсәгез иде, залның үтенече иттереп. Менә бик тәфсилләп язган мөрәҗәгать. Шулай ук нигә резолюциягә, без резолюция кабул итәчәкбез. Резолюциягә язылган өстәмә тәкъдимнәр барыбызга да кабула, кемнәр резолюциягә нинди фикерне кертәсе килә, тапшырыгыз президиумга, менә Альберт әфәнде Борһановка бирегез. Бүгенге чыгыш ясарга теләүчеләре шактый иде. Без инде төшке ашның яртысын сезнең белән ашадык дип санагыз. Яртысы гына калды. Шуңа күрә дә менә Идән Кадимов Самар өлкәсеннән, без Искәндәр Аяз булды, шулай ук бәлки сүз әйтермен дигән институтның директоры, Фәннәр академиясының энциклопедия институты төбәк өйрәнү, алар белән без бергәләшеп эшлибез. Төрле төбәкләрнең тарихларын язуда, алар профессионал тарихчылар. Шуңа күрә дә ул да өлгермәде. Бик әйтәсе фикерегез булган булса, 2 минут бирергә мөмкин. Хөрмәтле җәмәгать, 3 тезис. Мине диссертка калдырдылар, шуңа күрә мин 3 тезис, 3 фикер белән шикләндердем. Беренчесе, менә профессионал дигән сүзне искә алды, хөрмәтле Ринат Зинурович. Җәмәгать, безнең менә шушы төбәкчелек юнәлешендә көчләребезне берләштерү иң зарур проблемаларның берсе. Бер яктан һәвәскәрләр, төбәктә эшләүчеләр, аларның артында хис, аларның артында менә шушы төбәкнең һавасын иснәп, суын ичеп, белем, bütün нишкәлекләрне белү. Икенче яктан профессионаллар, тарихчылар, архивта эшләүчеләр. Менә шушы bütün көчләребезне без берләштерергә тиеш. Һәм шуңа күрә мин Дамир Исхаковның тәкъдимен кайнар хуплыйм. Без бергә язарга тиеш, бергә эшләргә тиеш, планнар корырга тиеш, методик семинарлар уздырырга тиеш. Һәм нинди дә булса презентациялар уздырырга тиеш. Мәсәлән, ниндер төбәктә чыкты китаплар. Әйдәгез җыелышып, аларга бәя бирик, конкурслар уздырырга тиеш. Һичшиксез бу юнәлештә без bütün көчебезне берләштерергә тиеш. Димәк, һәвәскәрләр, профессионал тарихчылар, архив белгечләре, менә бөтенесе бергә булырга тиеш. Икенче фикер.
Безнең татар энциклопедиясы һәм төбәкне өйрәнү институтының исемендә үк күренә. Төбәкне өйрәнү. Татар энциклопедиясы институтында, безнең институтта гаҗәеп дәрәҗәдә бай мәгълүмат тупланган, зур тәҗрибә тупланган. Татар энциклопедиясы үзе бер шундый зур чыганак булып тора, әйме? Шуңа күрә без бу юнәлештә эшне алып барабыз. Менә күптән түгел генә әле яңа безнең басмалардан сез бәлки хәбәрдәрдер, беләсездер, алгансыздыр. Безнең югалган, юкка чыккан татар авылларының исемлеге белешмәсе чыкты. Алар турында мәгълүмат бар, әйме? Яисә безнең зур бер басма компакт татарлар яшәгән төбәкләргә багышланган шундый белешмә. Казакстан татарларына багышланган энциклопедия. Быел безнең институтта 3 томлы энциклопедияның беренче томы дөнья күрәчәк, ул Татарстан Республикасының торак пунктларына багышланган. Һәм менә бу очракта мин сезне барыгызны да хезмәттәшлеккә чакырам, чөнки сез кайбер очракларда күп нәрсәне яхшырак күз алыйсыз. Аннан соң тәнкыйть сүзләрен дәштерергә туры килә соңрак. Шуңа күрә мин чакырам төбәк тарихын, төбәкләрне белүче кешеләрне татарча әйтсәк обратный связьгә, әйме? Безгә мөрәҗәгать итегез. Безнең адресларыбыз бар, сайтларыбыз бар. Кайбер тәкъдимнәрегез, кайбер фикерләрегез булса, тәнкыйть сүзләрегез булса, безнең җитешсезлекләребез булса, без ул китапларда да ниләрне бирдек, әйме? Координатларны бирдек. Һәм тагын бер өченче тезис, без быелдан башлап җибәрәбез безнең республикабыз җитәкчелегенә рәхмәт. Татар электрон энциклопедиясы проектын татарча һәм русча. Менә аның беренче җимешен сез инде 2018 елның ахырында күрерсез дип ышанам. Ул зур проект, озакка планлаштырылган. Ул безнең милли үзаңны, татар телебезне, мәдәниятебезне үстерүгә юнәлтелгән проектларның берсе. Шуңа күрә шулай ук бу очракта да мин хезмәттәшлеккә барыгызны да чакырам. Анда аерым торак пунктлар турында, аерым төбәкләр турында бик төрле мәгълүматлар урнаштырылырга тиеш. Ул зур күз алдына китерегез, хәзерге технологияларның бүтән мөмкинчелекләрен файдаланырга тырышабыз без анда, әйме? Мәкалә, гади генә, коры гына мәкалә булмас, анда бүтән сылтамалар булачак, видеоматериаллар, аудиоматериаллар, тарихи документлар, карталар, шәхесләр турында мәгълүматлар, бүтән шунда булырга тиеш. Шуңа күрә сездән бары тик хезмәттәшлек көтәбез. Рәхмәт игътибарга. Сүзләр булган иде ТНВ каналы буенча, без рәиснең урынбасары Нигә Данил Генералка сүз бирә 2 минутлык режимда. Сез хәйрле көн, хөрмәтле мөхтәрәм җәмәгать, мөхтәрәм милләттәшләр. Менә монда залда утырган һәрбер кеше, алар авыл баласы, авыл җирлеге безнең һәрберебез өчен кадерле, без аның тарихында киләчәк буыннарга калдыру белән янабыз. Яңа гасыр каналына килгәндә матур гына теләкләр яңгырады. Рәхмәт Фәрит әфәндегә. Әлбәттә безнең авыл тарихы дигән тапшыру булмаса да, безнең тапшырулар кысаларында сәхифәләр булып, авыл тарихы сәхифәсе эшләп килде. Безнең авыл тарихы сәхифәсе озаклар гына хәбәрләр программасы кысаларында эшләп килде. Бүгенге көндә татарлар программасында шундый сәхифә бар, авыл тарихларын яктырта торган. Бүгенге көндә безнең манзара, иртәнге манзара программасында бар, авыл тарихын яктырта торган махсус сәхифәбез. Шулай безнең халкым минем программасы, туган җир программасында да авыл тарихына бәйле, аның гореф-гадәтләренә бәйле сюжетлар, тапшырулар чыгып килә. Сүзнең уңаенда менә шушы махсус тапшыру дигәннән безнең инде бу махсус тапшыру буенча концепция проектыбыз бар. Менә татар авыллары җыенының форумыннан соң анда инде безнең президенттың да шундый тәкъдиме булган иде. Без шуны истә тотып, инде аның концепциясын әзерләп куйдык. Әлбәттә аның исеме авыл тарихы булырмы, башка исем белән булырмы, анысы зур мәгънәгә ия түгел. Иң мөһиме монда исеме. Шуңа күрә аның буенча эш бара һәм алда бирсә, быел алдагы елда бу программа, бу махсус тапшыру безнең инде шушы эфирда урын алыр дип торабыз. Аннан килеп, мин һәрбер менә шушы авыл тарихы белән кызыксынучы, үзләренең китапларын язган авторларга мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә. Алар инде даими рәвештә безнең шушы каналда, безнең тапшыруларда үзләренең шушы иҗат җимешләрен күрсәтеп килделәр һәм киләләр. Безнең эфирыбыз, безнең студияның каналының ишекләре һәрберегез өчен ачык. Сездән без тәкъдимнәрне һәм теләкләрне көтеп калабыз. Без сезнең һәрберегезнең иҗат җимешен аерым рубрикаларда кунак итеп чакырып, репортаж итеп эшләп күрсәтергә һәр вакытта әзер. Һәм мин менә шушы форсаттан файдаланып, безнең әйтелгән монда Россиянең 35 төбәгеннән килгән милләттәшләребез бар.
Biz sizga bik zo'r rahmatli. Oralarimiz yiroq bo'lsa da bizim mana shu Qozon bilan tatarlar yashagan tubaklarni birlashtiruvchi tayinli ham tayinli planeta kanali bor. Biz sizni yoritamiz, hurmat etamiz. Sizdan ko'proq taqdimlar bo'lsa, biz ularni har vaqtda o'zimizning kanalda efir osha eshittirishga hozir. Rahmat. Dalil efendi, birgina minut. Siz aytdingiz, nechik atauning birindide ahamiyati yo'q dedingiz. Ничек атасаң, урыс әйтә, как назовешь, так и поплывет ты. Чыннан да авылым тарихынан бик ерак китмәсәгез иде, чөнки залда утырган безнең менә милләтебезнең шәхесләре авыл тарихларын язалар. Алар һәрберсе сезнең каналыгызда иртәнге чәйләме, кичке утырыштамы, нинди тапшыру форматы ансы сезнең эшегез. Чыннан да авылның тарихына багышланган тапшырулар халкыбызны нык шатландырыр, куандырыр һәм кызыксындырыр иде дип уйлыйбыз. Әлбәттә, әлбәттә. Рәхмәт. Менә Альберт Шакировның бер программасы бар, беләсезме? Ул бик яхшы башлады, ләкин Казанның юлында гына йөри. Иншаллашка бармый. Biz tarixta izlediğimiz programmasına kelgende bu programma bizning Tataristanda davlat tillarini o'stirish bo'yicha programma negizida, maxsus programma negizida turmushga oshiriladi. Bir ay birini җибәреп, икенчесен булдырмыйлар. Ансы үзенең урынына бик әйбәт, икенче яңасы авыллар тарихына булсын. Менә таbii кызганычка менә бу программа грантлы программа, ул безнең махсус devlet tarafından finanslana turgan. Onun menә үз вакыты чыкты. Кызганычка каршы ул бу елгы грант программасы исемлегенә кермәгән. Менә бирдә безнең Разил Исмагилович Валиев утыра, Дәүләт Советының комитет рәисе. Biz Razil Исмагилович bu мәсьәләне бергәләшеп хәл итәргә тиешбез дип саныйм. Чыннан да ТНБ каналында тарих мәсьәләләре булай да бик киң түгел, саиби, дөрес әйтәсез. Шуңа күрә дә бу тапшыруны саклау безнең бурычыбыз дип саныйм инде. Biz бик рәхмәтле булыйбыз, дәвамы Tamamlayırızmı? Tamamlayırız. Başarılı ne kalmayanlar. Bizden sizin Türkiye vaktinde bugün itebilen kullarımızda rezolüsiyonun proyekti verilgen idi. Türlü takdimler var, çıkışlarda yankıradı. Bunun iki gün içinde yankıran takdimlerini barısında jiyip, eğer de siz bizge tapşırsanız mı tarihini iğrençler cemiyetine hem Dünya Tatar Kongresi'ne biz ana yerine yetkirip Kongresinin saytına ulaştırır idi. Karşı değil misiniz? Olay bu baş formasının idirip, kim şu rezolüsyonu ilgili kabul edip hem işler bitirip Kongresinin saytında ulaştırırlar gelecekte degen fikrini tutlasanız bunlarını küterip tavuş veririz. Şerigiz, kim karşı? Yok. Bir taraflar karşılar yok. Bir tavuştan kabul edildi. Rahmet. Rezolüsiya kabul edildi. Hazır bizning sizga hazırlagan бүләкләребез бар. Başqa men Римат Qasımova söz berəm. Dövlət бүләкләрен тапшыруына рәхим итегез. Татарстан Республикасы Президенты буйругы нигезендә татар милли мәдәниятен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Hadiyatlısı İçtimai Xayriyyə Fondu Sovet əgzası Vəli Əhmədov Fazıl Abdullah oğluna. Tümən өлkəsi Tubal şəhərinin 15-ci nömrəli orta ümumi bilim biri məktəbinin pedagoqu Kutumova Ravilə Sibatullah qızına. Миногорск муниципаль районы Сугуш һәм хезмәт ветераннары советы җирле иҗтимагый оешмасы рәисе урынбасары Сәйдәшев Наил Идрис улына. Апас районынан
төбәк тарихын өйрәнүче хезмәт ветераны Сөнкишев Азат Галиуллына. Татарстан Республикасы Президентінің рәхмәте белдерде. Рәхмәт Имал Асырна. Хәзер бөтен Татар Конгрессы башкарма комитетының бүләкләрен тапшырырга рөхсәт итегез. Бөтен дөнья Татар Конгрессының татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләре өчен медале белән бүләкләнәләр. Профессор, икътисад фәннәре докторы, Россия фәннәр академиясе, Уфа гыйльми үзәгенең социаль-икътисади тикшеренүләр сектор мөдире Гатауллин Ринат Фазлетдин улы. Россия фәннәр академиясе Уфа гыйльми үзәгенең Кузеев исемендәге этнологик тикшеренүләр институтының этнополитология бүлеге өлкән фәнни хезмәткәре Габдрафиков Илдар Мәхмүд улы. Балтач районы Карели авылыннан төбәк тарихын өйрәнүче, мәгариф ветераны Эшмәкәр Миңлебаева Гөлсем Әкхам кызы бүләкләнә. Төбәк тарихын өйрәнүче, Рязань өлкәсе Сасов җирле милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Гарипов Нургаяз Камилҗан улы. Әдип, шагыйрь, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, җәмәгать эшлеклесе Мустафин Шакинур Әхмәт Сафа улы Бөтен дөнья Татар Конгрессының медале белән бүләкләнә. Батырлыкның туган көне бар. Үлгән көненә юган. Батырлыкта яши моторлык, шулар тоттыра илдан. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының мактау грамотасы белән Ульянов төзелеш көллияте өлкә дәүләт бюджет һөнәри белем бирү оешмасы методисты, туган тел өлкә татар башкортстан хәрәкәт әгъзасы Садыкова Резда Камил кызы бүләкләнә. Бөтен дөнья Татар Конгрессы башкарма комитетының рәхмәт хатлары белән бүләкләнәләр. Филология фәннәре кандидаты, төбәк тарихын өйрәнүче, Шакмагыш тарихи төбәк тарихын өйрәнү музее директоры Басыров Айдар Хайдар улы. Төбәк тарихын өйрәнүче, Башкортстан Республикасы Шакмагыш районы Калмабаш урта мәктәбендә тарих һәм география укытучысы Ахунов Марат Габдел Ислам улы.
Төбәк тарихын өйрәнүче, Чиләбе өлкәсе 81-нче урта гомуми белем бирү мәктәбе директор урынбасары, Чиләбе өлкәсе төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте рәисе Әхәтов Марат Шамил улы. Bik adır işler şeyler, 81. mektepli Tatar mektebi yasap düzgertip baralar, yıldan yıl klaslarını arttırıp, şuşun işlerin başında durgan yigitimiz yaklaşık. Татарстан Республикасы Саба районы Югары Эртәш гомуми белем бирү мәктәбенең тарих укытучысы, төбәк тарихын өйрәнүче Хәсәнов Мидхәт Мәсүд улы. Эртәш Россия Федерация һәм Татарстан Республикасы журналистлар берлеге әгъзасы, Әлмәт шәһәренең Туган як төбәк тарихын өйрәнүчеләр клубы җитәкчесе урынбасары, төбәк тарихын өйрәнүче Таҗиев Дамир Нәзир улы бүләкләнә. Төбәк тарихын өйрәнүче Татарстан дәүләт телерадио компаниясе мөхәррире, төбәк тарихын өйрәнүчеләр тапшыру авторы Акмалов Насим Рәшит улы бүләкләнә. Тарихчы, төбәк тарихын өйрәнүче Чиләбе өлкәсе Меңтагур шәһәрендә нәшер ителүче Татар Рухы газетасының баш мөхәррире, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының Шиһабдин Мәҗәни исемендәге тарих институтының Меңтагур филиалы директоры Хөснетдинов Равил Гатаулла улы бүләкләнә. Бүләкләнүчеләрне котлыйбыз. Шушы урында чыгыш ясаучыларга рәхмәтләрне әйтеп, сезгә түземлелеге өчен шулай ук рәхмәтләрне әйтеп, ашларыгыз тәмле булсын диясе генә кала. Атышка аштан соң биредә шунда ук архив идарәсе белән берлектә мастер-класс үткәреләчәк.